Китапны Рәлеп Сымбушлай электрон китапханасыннан күчереп алганыгыз өчен рәхмәт. #Рәлеп Сым авторының барлык китаплары. #Рәлеп Сым аутфор Сендерлиц Виктор #ML шул ук китап башка форматта. #Рәлеп Сым бокс Сендерлиц Виктор изевмиз бул китап 1 #ML укыгыз. Виктор Шендерлович Мишка. Тум бер алар шулай диләр. Жанр өчен гафу, алдан хәбәр итү аутобиографити, беренче өлеш, киләм тарихи ватан хатылси бабай бәхетсезлек сөлгеләр горурлык шыганагы гади җыр күңел ачу минем әнием совет футболын ничек саклап калды ан санатарлар беренче хыянат саутрастина иләк штандертын бердән бер борчылу минем кызылы кекушин укытучы дөрес җаваплар бәйсез уйлау алтын кыз улай исәр вакыт әзер курку сүзләре наркотиклар фамилия гина мамыгы уку процессы деталь сәлам, дулли, хожа Насреддин һәм башкалар хакыйкат кенә. Эпитет эзләүдә карта бери апалар Бельгия патшасы Балдуин һәм патшабикә Фабила май 75 трубка табаковка груша һәм тавык бер нәрсә дә була алмый. Володин Ситли һөнәр шаяру эзендә кулкадан бриллиант башка версияләр кәгазьгә каләм Галиш Визбор Маугли һәм пакет зәңгәр күзле Багира барысы Дариел. Кушакларга буре пакеты Холстмер спектакле Петә һәм Шекспир Финлыктан искәрмәләр сахкат зур барлык сәнгатьтән. Мандельстам конспиратор салбулашу куп станция операторы Табаков заман шатыр, ләгънәт белән маркалы. Тынычлык кына. Кайда, бу сәламәтлек. Заман ахыры корышны нишеп кисәләр йорт маршал Криланус мин нишеп Палестина кашакы идем атма. Умем һәм Джессика Джинс, булырга. Бу да кышт минем Пулша оппозициясе белән элемтәләрем Трансбайкалияда абзыйның хыялы Кадит Кримов батырлык кеше шаһитларының шаһитлеге резерв сержант турында истәлекләр төн аурулар тарихы медицина батальонында үземне яхшы хис иттем туган төс спектры мин ничек сержант идем икмәк кисуче вице-юлы генералның туңулы күзге пейзаж калфа кастында кышыпкан һәм пысум заявка аутобиографити, икенче өлеш, чилим кызганыш, безнең белән булмаганыгыз. Киләчәккә кире кайту кызык. Ноябрь 82 стандарт сораулар Пунеза гигант дәвамы бар Испан булырга теләү мин бераз эчтем. Бабайлар туе әдәби процесс бриллиант дебют лит газета авторы шигыр сәнгате күңелле хикая. Якты юл деградация вакытлары гаилә җәүһәрләре 1-2 чырдан соң койрык кисү сәхнә көтә айыру сүзләре эшләмәгәне. Сәхнә хәрәкәте агызмыйча статус хыял кеше имтихан халык белән бию маратсад. Безнең бөтен команда минем дустым сугыш журналистикасы, гражданлык журналистикасы, командир окупы яш категориясы әдәбият белән таныштыру семинаристлар нигә көлке. Умрина 89 гран-при Грин 2 редактор Хазанов чыгыш. Жуанский Хазанов, дәвамы, Хазанов сөйләгән хикая Хазанов, ахыр, Ләдер сетәкчеләр буржуаз чүкеш һәм урак кушымта нинди адашкан дөнья. Йыгыр Кузьмичны яклап нинди әдәпле кыз гомумиләштерү сәләтләре демократиядә беренче дәрес шаһитләр практик фикер йөртү поэтик фикерләү 12 яшкә кадәр вулгыр матур винегет бу патриотик җырда тормыш һәм язмыш Маяковский. Нәрсә ул шәһәр? Икенче эпизод Куртко Алиен Мусе рәхмәт белән ишекне шакыгыз иптәш Грикылга вакыт җитте 2-3 почмакка мәхәббәт фидакарлык совет хакимиятенең үлеме начар көн. Әгәр безнеке җиңсә, азрак эшәргә кирәк. Репертуарны үзгәртү Аргентинадан хат авырлык вакыты, беренче өлеш, финитала комедия нишек Ленин. Яхшы эш сигнализация сигналы бактерияләр хаталар ясамыйлар. Парлы күңел ашушы нишек мин анда барып җиттем Достоевский һәм Ка. Кызыклы топонимия лингвистик кыйынлыклар лингвистик кыйынлыклар ике соңгы яңалыклар. Кыш вертикаль арттыру өчен сораулар без дөрес булмаган урынга килде кемитсезлек традиция кантикас уртак бүлүше никт хокук бозу детальләрсез детальләр белән түләүле дару табигат кешеләре без хәзер сине нәрсә дип атарга тиеш. Заман билгеләре аптырап калды Европага тәрәзә хосусыйлаштыру процессы 1993-1994 тире юндә су безнең Голливуд 10 елдан соң танышу рекета юк. Бармакларда. Синхрон тәрҗемә Кремль Еспиноза хөрмәтле сәбәп хосусыйлаштыру турында хыял халык мәхәббәте икътисади бәйләнешнең өзелүе төгәл координаталар серне югалтты вариантлар юк яңа адрес сайларга Тунис авыртудан саклану өчен.
Халык сайлауы өмет объекты куклашлай башланды илыр сельфзинны рифма итәм ул акылдан язган кешенең башын яктырта. Вини салдус трэнжиту тагын бер зарлану тип сырау вакыт узу хәйер, сез сырадыгыз. Башка ишеттем за янымнан хат минем тараканнар сәяхәт өчен шикләнгән минем мөмкинлекне сагындым яңарыш белән кызыксыну ул. Медалистлар зәк клиник бәлницада рус кешкенә компания өчен зур сир француз бабай кем тели. Бүй видеотан уңышлы үтті елсеннің ақша білән ұшырашуы лифіз тұрмышы турында ойланған егітке. Мұндай шыр юғары технологиялы қатапулт ұлы үшін рухилықны күл білән көтәру иванға яқшы компания реставрациясы шиуты реклама баннеры шәфкәтсіз православие браун прайм біз түзідік һәм түзідік. Тер үшін мемориал хызмәт кеше оңайсыз аргумент радылшатында ілікке союздашлар мен, Толстой һәм Достоевский хөкүмәт программасын тормышка ашыру. Сриме инаятчылык белән көрәш алсу йөзләр, сары ревелгер. Карап һәлакәте музыка халык хезмәтчеләре сөйләшү процессы Смита сызыгы шәһәр яны авылы кешеләр өчен йортлар элита яңа руслар күңелле малайлар яхшы. Соңгы бу бер түгел, ләкин таныш йөз данлы оя хәзер, дисокотика. Килешу мин узак көттем белгечлек буенча хезмәт күрсәтү өлкәсе респонсибле аваплы кешеләрнең килүе сапиенс тормышыннан кем кыңгырау шыңлый. Абыйның абыйсы кебек. Нишек мин балыкчы идем гамәли Пушкин өйрәнүләре шәһәрнең иң яхшы кешеләре сайлаулар 99 сез белергә тиеш урыннар синицизм ахыры эшүнең файдасы турында туст безнең зоология Русия Швейцария. Иордания мэры хаш юк профиль буенча уфу элита кисәге нәфрәт танышу тез вакытында тиешле урында ялангач хакыйкат ни өчен көнбатышта начар. Кем нәрсә турында сөйләшән эшкә бозда Афина 2004 сәлам, ватан. Күкрел һәм кактус белән сәгать соңгы тукталыш ясау ылыныгы заманалар бәйләнеше метеорит өчен урын бөтен җирдә дә конспирация бар кирәк түгел империя куркыныч астында татарлар, Климат һәм Мадлен Олдрайт сайлау көнендә исемнәр тагын бар. Флоридага әзерлән куркыныч самолет һәлакәте ябык шәһәрдә тема белеме катырак сугыгыз баш мие Италия хатын-кызларының рус характеры ватанпәрвәрлек чыганагы әниәр хәлдә ландырылыр бакча бұжырасы буйлап йөри иде башка ярлар нишкә караш православие аты барысы да сезнеке стандарт сыраулар барысы да булса. Уэтка янында 3 елга бар түгәрәк даты Русиядәге юллар начар күренү тарих дәресе традицияләр тормышка айык караш буш төп куркыныч бер атна Кырымда сигнал безнең зоология туган халык барысы да чагыштырмача ватан таңы район рухлары язма белән кеше сабырлык массы бәясе бәяләрне кул белән төшерү өйгә кайтканда кичерү өч океан сере фак, нах. Кайгы көне бәхетле нинди иске сүзләр. Шихиядән түткин дәтхлемгә кадәр. Автобус тукталышында хатлар языгыз халык санын алу плакаттан тересуып һәм үсләбә эштән соң бераз сартакыллы булу туган корпорация сыпылники ял итик. Пушкин тарихы эшчәнлек белән сорау алу автор. Светогорск монастырында. Аны чыгар очрашу урыны үзгәртелми мөһим айырма формуляция янгын элементы бәрәңге сидел кыры билгесе безнең өчен бүтән юл юк кризис утрау үзәгендә. Комплексыз Рәсәй мөгҗизасы анда нинди урыслар бар. Булгаковский профессор Милли Идвия Кушиш француз политик галиме профессор ачулы. Токио, Мәскәү чит ил кешеләре белән кайту пункты нир күкрәге мин дәфтәрләрне кечкенәдән саклый идем. Көндәлекләр түгел, ә вакыт. Вакыйгалар, персонажлар, диалоглар. Кай вакыт боларның барысы да язучының иҗади лабораториясе дип атала, ләкин, әлбәттә, ул вакытта бернинди язу эзе дә булмаган, Проза шәхси тәҗрибәдән башлана. Мин кәгазьне пычратырга яраттым. Гомремнең яртысыннан соң бу дәфтәрләр бик файдалы булды. Нәшер итүче Игорь Захаров, акылсызлыкны яки үлемне көтмичә, үз тормышымны яза башлавымны тәкъдим итте. Ул мине ышандыра алды, гомерлек истәлек бер төр ихтияр түгел һәм авторның пантеонга кереп, анда чистарту каберләре арасында урнашу теләген күрсәтми. Мин Ивдивияның банәллеген бик яхшы беләм. Ләкин банәллек кирәклек белән синоним диярлек. Икмәк, су һәм хатирәләрдән башка банәл нәрсә юк. Бу сирф сызыгы буенча йөрергә вакыт тапкан кеше дистәләгән чистартылган хикәяләрне күрәчәк һәм аларда вакыт һәм персонажлар майланган. Тормыш. Бу хикәяләр чертузы.
Күңелле яки моңсу, алар ашык һәм тәмле итеп тәкъдим ителсә, бәяләп бетергесез, һәм минем өчен Пушкин сүзендәге анекдотлардан да кызыклырак нәрсә юк. Аның өстәл сөйләшүе 5 диссертациягә лаек. Кайчандыр. Алар шулай диләр. Яхшы текст нәкъ шулай башланырга тиеш. Автобиографияның детальләренә килгәндә, болар барысы да, әлбәттә, йөрәк өчен бик кадерле, ләкин автор йөрәгендә генә. Сез үз тормышыгызның камыры белән таныш булмаган кешеләргә йөкләргә тиеш түгел, сез мейриз эзләп бармагыгызны куркынычсыз рәвештә сайлый аласыз. Сюжет, башта сюжет. Сюжет һәм персонажлар. Күрәсез, заман гореф гадәтләре аңлаешлы булачак. Аннары сез әхлаксыз эшли аласыз. Ләкин тәҗрибәле һәм ишетелгәнне ничек аерырга? Замандашларның зиннәтле шаһитлеген жанрының кышыр табигаты исеме белән корбан итәргә кирәкме? Гомеремнең яртысын колакларымны ачып, барысында язып үткәрү бушка булдымы? Хәер, мин юк. Бу хикаяның башкача сөйләгәнен ишеткәнегез бармы? Хәер. Хәтта Инҗилдә 4 версиядә бар. Алла аның белән, чынбарлык белән, без монда юридик процесста түгел, ә әдәби тарихи яктан, монда бездә төрле хакыйкат төшенчәләре бар. Бөек Екатерина турында бер үк Пушкин анекдотларын алыгыз. Индивидуаль, минемчә, алар коточкыч ялган, ләкин барысы бергә, әлбәттә, дөрес. Ник дигәндә, авторның чырга карашы дөреслеге. Бу китапта тупланган хикәяләр һәм кешеләр без яшәгән чырлар, минем йөрәгем өчен кадерле һәм бик кадерле булмаган кешеләр турында, һәм Шекспир куртлиесе истәлеге миңа мәхәббәтемне кычкырып иғлан итәргә кымашаулаган ил турында сөйләр. Алдан хәбәр итү әйе, бу китапта ниндидер хурлык бар. Аны вакытында куллану шатлыгы тыйнак һәм зур хөрмәт белән күләгәгә төшкән авторга түгел, ә бу хикәяләр геройларына һәм тулайым рус телендә. 2-3 гади тамыр яхшы йөз фигыллар, сыйфатлар, катнашулар һәм бәйләнешләр нигезендә булган тел, хисләр, бәяләүләр һәм төшенчәләрнең бөтен гамутын үз эченә алган, аз үсеш алган халыклар таралган һәм начар хәтерләнгән сүзләр кулланырга мәҗбүр булган тел, бу тел минем өчен түгел, һәм аның зур хәрефләрен уятсыз мурысы куды белән алыштыру минем өчен түгел. Кем дә булса рус телен яратмый, аңа бу очрак өчен махсус күрсәтелгән адресларга барырга рөхсәт итегез. Яхшы уйлап чыгарылган хикәя реаль тормышка охшамаска тиеш. Тормыш яхшы эшләнгән хикәягә охшарга тырыша. Исхак Бабил. Минем беренче түләү автобиографии, беренче өлеш, миңа калса, вакыт узу белән. Язучылар, булганнары булса, язмыйлар, ләкин алар тормышта күзәткән мөһим яки кызыклы нәрсәләрне генә сөйләрләр. Лев Толстой, хаттан Александр Голден Вейсер киләм 50-нче еллар уртасында мин әти-әниемнең өендә көнчыгыш үрнәге белән кечкенә, 1,5 метр келәм таптым һәм кинәт мин хәтеремдә калды. Бала чагымда мин бер үк бик зур келәмдә уйнадым. Мин әниемнән сорадым. Бу келәмнән кисәкме? Кайда ул үзе? Әни көлде һәм әйтте. Бу ул. Уф. Келәм бик зур иде. Тарихи ватан минем бабам Семен Маркович ачуланып, тупас һәм тупас булгач, бөтенләй башка материаллардан ясалган әбием Лидия Абрамовна аңа бер генә сүз әйтте. Гырдише. Бу Мызырдан ерак булмаган Белоруссия шәһәренең исеме иде, минем бабамның туган ягы. Аннан махсус әдәплелек өчен урын юк иде. Минем бабам бәйләүче, коры йыртучы иде, һәм минем бабам бала чагында берничә тапкыр ир ясаучы белән кыйналдылар. Семен Маркович персонажын яхшы искә төшереп, мин әтиемнең дә йомшак урыны бар дип әйтә алам, әйтерсең, мирас буенча. Олы абыем белән без гаиләбездә беренче булыгсыз. Борынгы торак пунктны эзләдем, тарихи ватанымны эзләп Белоруссия буйлап сәяхәт иткәндә тапмадым. 20-нче гасыр бу өлешләрне аялсыз үтте. 2 шәһәр генә исән калган. Ләкин өйләр генә исән калган. Анда яһүдләр эзләре юк, кемдер Рәсәйдә, кемдер Америкада, кемдер вәгъдә ителгән җирдә, кемдер җирдә. Белоруссиядә Гитлер яһүдләр соравын тулысынча диярлек шишә алды. Бистә Гитлерны да таләп итмәгән. 1929 елга кадәр яһүдләр зираты урынында артиллерия ату урыны булдырылган. Бу актуаль иде. Семен бабай ул вакытта бик күп эш башкарган.
революциянын центрипетал киши аны Мәскәүгә китерде һәм институт ахырында ул инанган Троцкий истиде. Троцкийдан алма атага барырга куштылар, ә бабайга шулай ук башта Архангельскка барырга куштылар. Ул вакытта ул Семен Маркович түгел, ул Шлома Мордухович иде. Ул тілні бұзмас үшін, химия технологиялары институтындағы класташлары шымуға әйлендірілді. Инде 20-ші елларда яһудләрнең зағығыры турында уйларға кирәк түгел иде. Аның исеменең һәм атамасының деформациясы аны парашютка тарту өчен эзләгәндә бабасының гомерен саклап калган. Алар Семенны түгел, Шлымыны эзләгәннәр, соңрак тапканнарның берсе, сорау вакытында, турыдан-туры зарланган, бабай. Салгатиянем котылу 30-нчы еллар ахырында минем бабамны эзләгәннәр, ләкин аны 40 еллар ахырында тапканнар. Бу хикаяны сөйләргә кирәк. Хат 1927-нчы елда Мәскәү студенты Сима Шлыма Улгдада хатыны, булачак әбиемә хат язды, анда кеше аны җибәрде. Бабай тарихи процессның иң калын өлешеннән язган, Мәскәү фракционал сугышлары турында сөйләшкән һәм башка нәрсәләр белән беррәттән Сталин турында берничә сүз язган. Лениннан өземтә китерү. Алар әйтәләр, бу көнчыгыш кешекче тәмле ризыкларны ярата. Бабай Кубадан Канкук булыр дип тәкъдим итте. Лидия Абрамовна әби партия әгъзасы иде. Картайгач, ул һәм бабасы бәхәсләшкәндә, ниһаят, идишка күченгәнче, оныклар текстны аңламас өчен, әби кычкырды. Әй, Сима, син һәр вакыт Троцкий булдың. Ләкин 1927-нче елда әби үзе иренең хатын улыда партиясы камерасында иптәшләре кулы аша бирде, әлбәттә, Мәскәүдән бик күп яңалыклар килде. Хат каядыр юкка чыкты, әби аңа бернинди әһәмият бирмәде. Заман Ахматовга сүзләре буенча, чагыштырмача вегетариан. Хат 21 елдан соң, 1948 елда барлыкка килде. Алар аны Лубенкадагы бабамга күрсәттеләр һәм сорадылар. Бу синеке. Берничә көннән, 3 баланың атасы Сима Шлымага лагерларда 8 ел бирелде, лидерны бәяләүдәр яшлеп хатасын аңлау. Яки, бу дөреслекне расларга. Кремльнең элеккеге командиры Малков, бабасы белән бер камерада утырган, бабасының 8 елы турында белгән һәм аңа болай диде. Егет, бу бөтенләй вакыт түгел. Малков үзенең унына хезмәт иткән һәм шундук икенчесен алган. Бу хикаяның яртысы бик типик. Аның икенче яртысы уникал. Тагын 30 ел үтте. Василий Беловның «Эуэс» романы дөнья күрде, һәм роман текстында әти гаҗәеп хат тапты. Хат авторы бик күңелсез характерлы иде, Мәскәү студенты, троцкийист, ачык җирле акцент белән. Язучы Беловның фантазиясе бәрелешне гаҗәеп төгәллек белән кабатлады. Персонаж 1927 елда Мәскәүдән Улыгдага хатынына кадәр. Роман хаты башкаладагы тормыш, партия бәхәсләре турында иде. Ул сәлам, Эйтла. Сүзләреннән башланып, надюшканы убу белән тәмамланды. Эйтла минем әбиемнең исеме иде, шулай ук эшчеләр мәктәбендә хезмәттәшләр Лидиягә әйләнде. Мадам мада әтисенең оглы сеңлесенең исеме 1927 елда туган. Роман басылып чыккач, бабай да, әби дә исән иде. Алар үлгәч, 80-нче еллар башында әтием Василий Беловка хат язды. Әхлакый бәяләүгә кермичә, ул язучыга үз романының әтисеннән әнисенә шым хат кулланганын хәбәр итте. Мин аның романга ничек керүен сорадым, мөмкин булса, гаилә мирасын безнең өебезгә кайтаруны сорадым. Гаҗәп, Белов җавап бирде. Ул үз хатның шын булуын таныды. Оригиналының юклыгын әйтте, ләкин улыгда региональ партия комитеты архивында табылган күчермәсен кулланды. Алатта ниндидер буталчык бар иде. Белов 1927 елда Сталин турында күп язган һәм хакимият тарафыннан кулга алынган троцкийистның һәм КПСС төбәк комитеты архивы, сез аңлаганча, эвфемизм 80-нче еллар башына кадәр яши алуын күз алдына да китерә алмый. Язучы Белов исемнәрен үзгәртергә дә кыенсынмыйча, башкаларның шәхси хаты өстенә әйләнде. Ул үлгән кешенең итекләрен тартып ала дип уйлады. Элси бабай ләкин монда тагын бер гаилә легендасы, Монте-Кристо санау өчен яраклы сюжет, ләкин бик аяныч нәтиҗә белән.
Минем әнием бабам Елсейда Зурсев сугыш башында күмер сәнәгате халык комиссариятының һава оборонасы бүлеге начальнигы иде. Шулай итеп, 1941 елның сентябрендә бабамның бер хезмәттәше рус халык темасы буенча яһүдләр ничек яшәргә беләләр дигән ачык сөйләшүне башлады. Шул ук көнне Елсей үзенең резервациясен өстәлгә куйды һәм фронтка китте. Шул ук көнне дигәч, бу туры мәгънәдә кабул ителергә тиеш. Бабай әби белән хушлашмаган, хатны сеңлесе аша биргән. Мөгаен, бабай әби аны ышандырыр дип курыккандыр. Олы лейтенант Дозурсев 1941 елның октябрендә Ленинград янында үлә. Мин хәзер аңардан күпкә олырак. 60-60нчы еллар уртасында, мин 10 яшемдә булмаганда, Чисти Прудидагы коммуналь фатирда, без 5 кеше бер бүлмәдә яшәгән идек, түшәм айырылып торды һәм черегән такталар аша яңгыр суы куелды. Аннары әби хакимият аша үтте. Ул, Бөек Ватан сугышында үлгән кешенең тулхатыны, бу очракта фатир өчен чиратта тизләнергә хокуклы. Бер урта совет хакимиятендә, чират көткәннән соң, ул фатир эшләре белән идарә итүче начальник белән очрашуга килде. Бу минем бабамның хезмәттәше, яһүд сораулары буенча белгеч иде. Ул сугышта уңышлы исән калды, һәм хәзер, совет хакимияте исеменнән, ул әбиемә фатир бирергә карар кылды. Кайгы, сюжетның алдагы барышы безне Дума романы аналогиясеннән яраклаштыра. Бу кешене беркем дә үтермәде, хәтта хур итмәде. Ребекка Абрамовна әби зәгыйф аяклар белән өенә кайтты, төне буе елады һәм валериан тамчылары эчте. Бишебез коммуналь фатирдагы бүлмәдә яшәдек, түшәм агач таяныч белән тәэмин ителде, бассейннарга су куелды. Бер елдан соң безгә елга станциясендә яңа фатир бирделәр. Яһүдләр әйберләрне тәртипкә китерергә беләләр. Бәхетсезлек бу миннән башка бер кем өчен дә мөһим түгел. Ләкин бу минем беренче шәхси хәтерем кебек, һәм мин аны яза алмыйм. Без Лианызлы тимер юл платформасы буйлап йөрибез, мин, әнием һәм олы абыем Сережа. Мине беренче җәйге балалар бакчасына алып китәләр. Бераз күбрәк, һәм алар аны чит кешеләргә бирерләр. Минем тәлмада учак белән матыш тартмасы бар. Ул һәм без таныш булмаган кешеләр арасында бөтенләй яшәячәкбез. Кай вакыт туктап, тартмаларга карыйм. Без балалар бакчасына килеп җитәбез, әни укытучы белән сөйләшә башлый, һәм мин сандыкны яңадан ачу, кулларымны кәсә итү, караңгылыкка әйләндерү һәм утлы карга карау өчен читкә китәм. Рамкада учак юк. Мин тезләнеп, бар нәрсәне әйләнеп йөрим. Ут юк. Әни укытучы белән сөйләшә. Мин аңлыйм, юлда, бәлки, вокзалда. Мин аңлыйм, мин аны бүтән күрмәячәкмен. Хәзер әнием китәчәк һәм мин зур чит дөнья белән ялгыз калачакмын. Мин еламаска тырышам, чөнки мин малай, миңа еларга рөхсәт ителми, ләкин күз яшьләре мине баса, һәм мин сайттагы кечкенә агач өйдә яшерәм, әнием мине хушлашырга таба. Ул елмая, бөтен нәрсәнең куркыныч икәнен аңламый. Мин тоткарларга тырышам, ләкин булдыра алмыйм. Мин кычкырып кычкырам. Мин бөтенләй, төзәтеп булмый, түзә алмаслык бәхетсез. Сөлгеләр жилис һәрбер яһүд баласы кебек мин дә музыка белән җәфаландым. Бу авыр хезмәтне яхшы хәтерлим, черни, егедике, майкытар. Минем температурам көненә 2 сәгать клавиатура алдында утырырга рөхсәт итмәде. Бах уйнаганда да мин бераз биедем. Бер куркыныч көн, укытучы кушуы буенча, аякларым сөлге белән бәйләнде. Бу минем балачактагы иң куркыныч хатирәләрнең берсе. Мин елый башладым. Бу тәртипсезлекнең беренче тәҗрибәсе иде. Мин сөлгеләрнең минем өчен икәнен аңладым, ләкин мин бу бәядән бернинди яхшылык теләмим. Горурлык чыганагы көннәрдән бер көнне композитор Кабалевский 5-нче Ивумнов исемендәге музыка мәктәбенә килде. Бу килүне мин хәтерләмим, фотосурәт рәвешендәге нәтиҗәләрне хәтерлим. Бу Кабалевский акфармәл перун киенгән кызлар белән утыра, һәм мин Кабалевский янында утырам. Бу фото күпмедер вакыт минем яшерен горурлыгым булып тора. Тамаша юк. Популяр яраткан җыры авторы хәзер каен агачы, хәзер рәт агач. Игелекле, озын буйлы, сыры чәчле бабай. Күп еллар үткәч, мин бу игелекле бабайның Шостаковичны агулаганын, хөкем ителүен, композиторлар союзында репрессияләр ясавын белдем.
Onları min sarasatının İspanya biyuğun işittim hemen de hazır kayın, hazır jırının timasını aşıkladım, ruvan. Balalar ihtibarsız kalırga tiyiş tuğil. Alar sini türmede utırırlar, tilese kim bilen, onları kaltıranırlar. Gadi jır muzikal plas hurunda biz jır jırladık, onun sözleri kupten tuğil hatırımda kinet teyda buldu, kıy bilen tulu. Bu kıymanlı hem tantanalı idi, hem sözler. Barabanlar, indeşmegiz, janatarlar, indeşmegiz, kadirli, işkirsiz sözlerge kımışavlamağız. Bizning büyük lider, en mühim okutuşu, bu gadi jır sizge bağışlangan. Bu gadi jır kimge bağışlangan, şaytan gına bile. Hur direktörü bizge bir nerse de anlatmadı, belki ul şulay işlegendir, lakin ul vaqtta mina 6 yaş idi, hem bir nerse de hatırlamayım. Lakin, mınday tekist bilen, Sovet elinde şımdan da bir iki variant baydı. Grajdanlar, belki kimdir bile. Mina 6 yaşında kaysını eytirge kuştular. Kumil aşu Sovet şırında Almatıda Manşuk Mamidova isimli istitik bilim mektebi baydı. Manşuk Mamidova pulim yutşı idi. Minim bir nişe dostum balasız Krupskaya isimindegi bala tuduru yurtlarında tudu. Alar bizni mıskıl ittiler mi, elle nerse. Minim aniyim Sovet futbolun nişik saklap kaldı bala şağında aniyim meşhur Lihaşif zavutundağı maşina karaları texnikumunda uqıta idi. Tertip urnaştırudan başlap, ul kuop şığaru işin in naşar truvantlar isimligin tapşırdı. Bir künnen son direktör ama şaltırattı hem seyir sırau birdi. İnissa Yusiyevna, siz eylengen mi? Eyi, irgiz janatar mı? Siyleşu bırılışına gajaplenip, aniyim de mını rastladı. Min sizge bir nerse de anlatmayım, dedi direktör. Viktor Shustikovni kuop şığarırga tilewigizni irgizge eytigiz. İrgiz sizge barısın da anlatır. Elbette, ir anlattı. Shustikov Türkiye'de hem SSSR Yılma komandası kapitanı idi. Lakin sırda profesyonel sport yok idi, hem Shustikov texnikumda okuğan kibik idi. Dünya kubuğu aldından Sovet komandası kapitanın bızu politik miyopiyanı jemirdi, lakin aniyim prinsip boyunca işledi hem Türkiye'de oyunçısından kim digende texnikumga kiluin talep etti. Onun kayda okuğanına karagız. Shustikov bir uze tuğil, amatur hatını bilen uyağda birgen. Şimpiyanattan son biz barısında tapşıraşak biz. Gayla legendası Shustikovlar gaylası uz sözün tıpkan dip eyti. Minim eti karşı tıra almadı, bir vaqt bu uylamağan beylenişten faydalandı, hatınının Viktor Shustikov bilen tanışuğu, hem jayılma komanda kapitanı aniyime SSSR hem Braziliya arasındağı dostlık matışına iki bilet birdi. Şuluk, 1965, Lujnikida. Bu minim tırmışımda birinci tapkır stadionga baru idi. Min tili bilen futbol bilen tanışa başladım. Belki şuna kure bugün Rusya şimpiyanatı minim işin bir ağır. An sanatarlar bir iki kartlap viyeliler yurtında virandı arindağa aldık, minimşe, alar arasında gasır yarım bulgan. Alarının oğlu, minim isimim, illige yakın idi. Ida televizor bar idi, lakin 1966 yılgı dünya kubuğun karau işin biz babam bilen Irak yangın sündiru bölügüne kittik. Bizge kışkına televizor bilen hizmet bulmasına kirttiler. Anda, kuzetuman arası astında, min ivir şislimki hemka. Min anlamadım, ni işin biz iyi hujalarından matış vaqtında uz bulmelerine kirune sırayı almaybız, alarda televizor bar idi. Eydegiz birgelep şatlanıyık. Lakin birge yazılı biznin yazmış tuğil idi. İski Latviyeliler Germaniyaga tamırcaydılar. Bu mina bir gün üsteme anlatmayışa ihlan itildi, hem ul mina, 8 yaşlık, bik kışlı buldu. Min babamdan ni işin nimislarga buluşuların sıradım, lakin min aşık cevap almadım. Min abiden sıradım, nigedir abi aşılandı. Bu kıtışkış hem bütünleyi anlatıp bulmay. Sovet kişileri SSSR işin tamır ciberirge tiyiş. Babam bilen biz manarağa bardık. Birinci hıyanet anın isimi nişik, Kanada yalgız timir ayakta, minim zeğif Sovet janımğa birinci kosmopolit nizağını kitirgen. Bu Kanada bizning Volkov'tan altın ala alır idi. İmperiyada, yavuz bulmasa, kim digende uz-uzinni anlau bızıldı, bu nefret işin sebep idi diyerlik. Ka, şayar uyuk. Figuralı şuvuşlar, Germaniyadan bu kabı hem apa, min 10 yaşında tişlegen bulur idim.
Минем өчен алар империализмның советның бар нәрсәгә каршы гәүдәләнешен гәүдәләндерделәр. Ләкин пахымыга һәм гыршкыф патриотик хисләрне эстетик тында буядылар. Аларның кумпарсита. Ах, яшьләргә аңлату мөмкин түгел, ләкин без бер кайчан да онытмабыз. Ләкин Волков белән Канада арасындагы каршылык вакытында минем хисләр диңгез караплары кебек аерылды. Канада техник программаны уңышсыз калдырды, патша әйбере түгел, ләкин бушлай программа вакыты җитте, һәм ул боз өстеннән китте, җиңел, түгел, рухландырылган. Унем бер көнне мин Канада өчен тамыр җыйганымны аңладым. Мин хәтта бераз курка идем, әти-әниемә әйтергә белмим. Монда хыянәт нәрсә бар иде. Күп еллар узгач, инде оялчан түгел, мин Русия җыелма командасы өчен тамыр җибәрә алмавымны ачыкладым, бу уен рухын коточкыч бозу булып чыкты. Алла белән ант итәм, моның өчен футболны бөтенләй яратмаска кирәк. Кайбер яшерен куркыныч белән, хәзер безнең команда начар гол кертә һәм ширек финалга чыгачак, аннары бразилиялеләр булыр дип көткән идем. Шуңа күрә, патриотик хисләр аркасында, мин саклаучы кутумның бер Роналдугына түгел, 5-7 гарип булуын теләр идем, чөнки табигать безгә җиңүгә башка юллар бирмәгән. Ләкин мин бу чемпионатны 4 ел көтәм. Бразилия, Англия, Голландия, Франция белән ничек уйнаячагын күрәсем килә. Мин Русияны яратам, ләкин кылтунны теләмим, мин нәрсә эшләргә тиеш? Миңа җавап бир, патриот. Алват бирми. Һәм ул шулай эшләсә, эндәшмәү яхшырак булыр иде. Әлләм барысы да шул Канададан башланды. Гөрле һәм Яндекска рәхмәт. Аның исеме Туллер Кринстон. Салутрасти мин футбол карьерамны 5 яшендә башладым. Бабам ике нарат агачы арасында торды, мин тупны суктым. Туганчы ук бабам лагерлардан кайтты. Дубровлакта 8 ел төрле казу һәм агач ясау эше, аның 7-нче декадасы белән бергә Семен Марковичның футбол осталыгына өстәмәде, һәм 5 яшендә мин бабамны кыйный идем. Төшке аштан соң бабай шул ук нарат агачлары астындагы түшәк алып, йокыга китте. Бу Салутрастида иде, мин Рига янындагы авылның исеме, анда мин балачакны үткәрдем. Салутрасти, Рива әби, Либа әби һәм Сима бабай белән 10 җай елы. Ул еллар, минемчә, 12 яшьләр тирәсе, минем беренче, соңгы уңышлы елымны кертте. Бизнес тәҗрибәсе. Бу кичтә җәйге кинотеатрда җаным сагынып җибәрә торган нәрсә булды, һәм кино өйдән бик ерак урнашкан иде, һәм мин аңладым, карт туганнарымның берсе дә минем белән бу өлешләргә кермәячәк. Шуңа күрә мин бабамның нарат агачлары астына түшәк белән чыгуын көттем, аннары тагын бераз көттем. Минем бабам Мурафиның куркынычсыз кулында булганда, мин аның җилкәсенә җиңел кагылдым һәм сорадым. Бабай, мин кинотеатрга бара аламмы? Уф! Дип җавап бирде бабай, күзен ачмыйча. Шуңа күрә бабай моңа каршы түгел. Әбиемнең күзен җәлеп итмәс өчен, өйгә кайтмыйча, мин тыныч кына кинотеатрга таба атладым. Мин бик мәкерле малай идем. Минем билет өчен 30 кытым юк иде, ләкин сәнгатькә омтылу барлык киртәләрне җиңде. Эскәмия астына берничә шише алдым, тапшырдым һәм кинотеатрга киттем. Аның нинди кино булганын хәтерләмим. Өйгә кайткач. Бу инде бик соң иде. Гомумән, әлбәттә, мин бабамның мине үтермәвенә гаҗәпләнәм. Мәйләк без, әти белән әни һәм без, урман юлыннан диңгезгә таба бардык, һәм сулдан уңга йылан тырышып йөри идек. Беркем дә йыланны сындырмас өчен, әни аны игътибар белән өйдән алып, юлдан алып китте. Схәм улланы әкрен генә нарат агачы астындагы мыслы калкулыкка ыргытты, монда, йылан. Әти коточкыч бенска каршы торды. Аңа нәрсә кирәклеген аңламыйсыз, юлның икенче ягына. Әни күзлегеннән караганда, юлның уң ягына мүк һәм нарат агачлары сул яклардан айырылып тормады. Әти аның башыннан тотты. Ләкин ул уңга менде. Нәрсә өчен? Сезнең бизнес нәрсә? Нигә? Ярты гасыр чамасы вакыт үтте, ләкин мин үз ихтыяры белән кемнедер коткарырга яки бәхетле итәргә омтылган сайын, ул еланны хәтерлим. Ул шыннан да уңга борылырга теләгән. Штандыралар шулай уйнадылар. Туп ыргытылды, һәм барсы да төрле якка йөгерделәр. Шофер, тупны тотып, кыргый тавыш белән кычкырды. Штандер. Эвриен бу кычкыру аларны тоткан җирдә туңырга туры килде.
استندر ترغز مندا ترغز اوين كراسن نيمسيدي ان يقن قربانن سايلاب ماشينا يرتوشيغانن يوناليشيندا اش سيكرергә хукуклы иде һәм бу урыннан ул тупны сугарга тырышты. Алай гына да түгел, قربانن урыннан күченергә хукукы юк иде, ләкин бары тик кычкырырга мөмкин. Мин зурлыкта кичкенә идем, бик тиз бу миңа тактикада өстенлек бирде. Бу уен онытылуга батты. Кукуруз патшабикә кырлары һәм пыяла тотучылар турында фильмнар Арундир буйлап ушучы спутник белән. Бу кукуруз өчен кызганыч түгел, чынаяк хуҗалар өчен кызганыч түгел, торучы өчен кызганыч. Бу яхшы уен иде. Төн бишебез бер бүлмәдә яшибез, минем урыным шкаф артында. Шкафның арткы өлеше сары төстәге абуй белән капланган. Аннары алар өстендә дәрес графигы пайда булды. Моңа кадәр мине тормыштан читкә алып китәрлек бер нәрсә дә юк иде. Йоклап киткәндә, сез абый үрнәгенә карыйсыз, һәм бер никадәр вакыттан соң кайбер йөзләр һәм пейзажларымнан карый башлый. Өйф радиусы шкаф артыннан шаулый. Аның яшел, үзгәрә торган күзе бар. Алгы панельдә, баскыч кебек, вәсвәсәле шәһәрләрнең исемнәре бар. Радио алдында, кулагына кысылган диярлек, әти төннең яртысында утыра һәм тавышны тыңлый, шау-шу белән суга батып. Америкада президент көнне үтерелде. Ул, ятмаска, әтенле әти янында утырып, үтерү турында тыңлау бик яхшы булыр иде. Ләкин турысам, мине үтерерләр. Мин аңламыйм, ни өчен төнлә ишетү авыр. Таңнан тагын, шаулашу, сызгыру юк. Сез пионерская зырканны тыңлыйсыз. Нәфрәт, кешелексез шаттавыш. Без торырга тиеш. Музикаль узату, пианист Рутинов. Иртәнге күнегүләр. Су процедураларын дәвам итегез. Курку куркыныч. Бердән бер борчылу геннар кай вакыт гаҗәп юллар белән аерыла. Минем олы абыем Сережа кызыл чәчле, чәчле, флегматик малай иде. Бик тупланган һәм эш сөючән. Ул бик кечкенә булганда, әни белән әти китәргә тиеш булгач, алар Сережаның уен мәйданчыгына газета тупладылар. Эвритингем ул барысында кечкенә кисәккә җимермәгәндә, уен мәйданыннан тавыш ишетелмәде. Сережа эшли иде. Ул башлангыч мәктәпне шу төсләре белән тәмамлады һәм 4-нче сыйныфка китте. Аннары мин башлангыч белем өчен үз вакытында килеп җиттем, кулымда гладиолий, сыры костюм белән. Мине 310 номерлы мәктәпкә алып киттеләр, шул ук укытучыга 3 ел укыткан шул ук укытучыга, карт Лидияма Исеевна катсын. Әни укытучыны кардәш температураның айырмасына әзерләргә булды. Беләсеңме, ул әйтте, Вита бөтенләй башка, тынгысыз, шау-шу, контрольсез. Карт укытучы әнисенә зур педагогик гыйбарә белән җавап бирде. Иннифка диде ул, мин ахмаклардан гына куркам, ләкин бүтәннәрдән курыкмыйм. Минем кызылы Кекушин Сережа абый һәр вакыт реалист булды. 6 яшендә, модельләр түгәрәгеннән кайтып, ул әнисе белән үзенең иҗади планнары эволюциясе белән уртаклашты. Башта Пушкинга һәйкәл ясарга теләдем. Аннары микроавтобус. Аннары мин уйладым һәм җир корты ясарга булдым. Укытучы мин мәктәптә яхшы укыдым, куркам дип уйлыйм. Әти-әниемне рәнҗетүдән курыктым. Эвриләр сыйныф, хәтта химия кебек иң җирәнгеч фәннәрдә дә драма иде. Мондый драмаларның берсен бик яхшы хәтерлим. Бу биологияда иде. Биолог Праскуя Федоровна мине тактага чакырды, монокотиледоннарның дикотиледоннардан ничек аерылып торганына җавап бирергә. Арган, матур йөзле егет, мин аңа барысында рухтагы кебек сөйләдем. Боларның тапрытлары бар, һәм җепселле тамырлары бар, болар бар, болар бар. Мин айырмаларны санап чыккач, Праска Уя Федоровна сырады. Элсерәм тагын нәрсә. Мин әйттем. Барысы да. Ка, барысы да түгел, диде Праска Уя. Уйлап карагыз. Мин уйладым һәм әйттем. Барысы да. Сез иң мөһим айырманы оныттыгыз. Биолог тантаналы рәвештә әйтте. Монокотларның бер лыбы, нокталарның икесе бар. Ул миңа үс бирде. Дөрес җаваплар караңгылык, нәселдән булган әйбер. Бу күп еллар узгач, кызым үскә шашылды. Хатыным аны үсешен тикшерү өчен әзерлек классына алып китте, һәм үсешен тикшерү өчен алар кызыннан сорадылар. Бүре эттән нәрсә белән айырылып тора. Кыз сорауның гадилегеннән көлде, бит аңа 6 яш иде, һәм, көлеп, җавап бирде. Эт кешенең дусты дип атала,
Ләкин бүре тешене дуста дип атап булмый. Ул тагын килде. Күрәм, диде укытучы һәм класс баганасына минус билгесе. Минем уял хатыным моны күреп сорады. Нигә минус? Тиз җавап бирде. Чөнки җавап дөрес түгел. Хатын дөрес җавап сорады. Һәлап укытучы алдында яткан картышкага язылган. Эт, йорт хайваны, бүре, кыргый хайван. Хатын сорады. Сез аның сүзләре нәкъ шулай дип уйламыйсызмы? Тиз ясаучы картаны кабат тикшерде һәм әйтте. Мин алай уйламыйм. Хатыным безнең 6 яшьлек, үсештә начар кызны кулымнан алып, өен, бу сәләт үзәгеннән алып китте. Бер елдан соң, безнең дусларыбыз улларын якындагы сыйыну урынына алып киттеләр, һәм махсус әзерләнгән апа 6 яшьлек Андрушадан автобусның троллейбустан ничек айырылып торуын сорады. Андруша апасыннан бер нәрсә дә яшермәде һәм аңа автобус ишке яну двигателе белән, троллейбус тук белән йөри дип намус белән хәбәр итте. Бу килеп чыкты. Андый нәрсә юк. Троллейбусның мөгезләре бар, һәм автобусның мөгезләре юк. Бәйсез уйлау методик очрашу булды. Урта мәктәп укытучылары залда утырдылар, пьедесталда илнең төп методикасы, матур Совет ханым торды. Ул әйтте. Укытучы мөстәкыйл булырга тиеш, нәрсә? Укытучылар бердәм рәвештә әйттеләр. Дух. Алтын кыз мәдәният институты янындагы паркта мин бер күренекле укытучы белән таныштым. Укытучы беренче сыйныф укучыларын узатты. Бу сентябрьнең зиннәтле тормышы иде, тормыш искиткеч иде, беренче сыйныф укучылары парк буйлап сикереп тордылар, яфракларын шаулаштылар. Бер кыз, бәхет белән, укытучы янына сикерде һәм рәхәтләнеп кычкырды. Мейри Степанна, бу алтын кызмы? Мейри Степанна, кыш белән тулды, сүзгә сүз. Алтын кыз, агачлардагы яфраклар кызыл һәм сары төскә керә. Парк шунда ук караңгы төште, күп караңгыланды. Бу алтын кызгә 20 ел кала. Вайсер вакыт әзер мин 4-нче сыйныфта укыдым, пионер булырга әзерләндем. Мин бу хөрмәткә лайык булырга теләдем һәм Халит кеш мизгелдә антикистын онытырмын дип бик курыктым. Мөгаен, мин моннан бик курыккан идем, чөнки бүген 60-нче яшендә есклероз минем башымның кеше һәм кеше белән өзелә, һәм мин Пушкин һәм Пастернакның яраткан юлларын онытам, ләкин мине уртасында уят, төн һәм яш пионерның антын сыра, мин икеләнмичә чабам. Бу текст минем баш сөягемдә гомерлек төрмәгә хөкем ителде. Текстны яхшы белү өчен, ул тантаналы көнне безне чай һәм торт белән сыйладылар, ләкин моңа кадәр безгә мәетне карарга рөхсәт иттеләр. Мин булачак сынау турында белә идем һәм төрбәгә сәяхәткә әзерләндем. Сез мине аңлый аласыз. Минем тормышымда беренче үлгән кеше, һәм шундук Ленин. Мин газапланырга һәм үкенергә әзер идем, ләкин уңышка ирешә алмадым. Илнең төп урганы сакланган зинданга кергәч, кызыксыну мине җиңде. Алар чыккач, бер генә аптыраш калды. Мин мәеттән күбрәкне көттем. Курку сүзләре кике сүзен 4-нче сыйныфта 1-нче тапкыр сыйныфташым Саша Мальцевтан ишеттем. Аның тавышында җирәнү бар иде. Мин хәтта нәрсә начар икәнен дә аңламадым, миндә Саша Мальцев кебек гади кешеләрнең миңа яхшы мөгамәлә итүләренә кымачаллаган ниндидер табигый кимчелек барлыгын аңладым. Мин шунда ук аңладым, бу бөтенләй төзәтеп булмый. Эвриенә мин һәркемнең мине яратуларын теләдем. 4-нче сыйныф укучысы өчен бу бөтенләй кичерелә торган хис. Бу теләкнең тулысынча мөмкин булмавы мине әле дә рәнҗетә. Мин 4-нче дистә елда гына яһуд сүзенә калтыранудан һәм суытудан туктадым. Бала чагында, гаилә башында, кешеләр бу сүзне әйткәч тавышларын төшерделәр. Ләкин, бик сирәк кычкырып сөйләнделәр. Тема бик тыелмаган, киресенчә, әшәке. Ниндидер гаилә каргышы турында әйтелгән кебек, бистә полидан. Совет хакимиятенең азагында гына аңлашылды. Яһуд ләгънәт сүзе түгел, ә милләт кенә. Мин әдәби газетада тагын бер куркыныч сүз укыдым. Рига диңгезендә җәйде. Мин инде 6-нчы сыйныфка укырга кердем һәм кулымнан килгәннең барысында укыдым, ләкин бу сүзне аңламадым һәм аның нәрсә икәнен сорадым. Аллат бирү урынына, апаларым, әтиемнең сеңелләре, кот-тышкыш кычкырыштылар, баланың бу ямсез әйбере белән газетаны кем чыгармаганын ачыкларга тырыштылар. Бу сүз сикес иде. Әлегә миңа беркем дә аңлатмады. Наркотиклар куллык образлары балачакта таралган.
6-нчы сыйныф минемчә. Химия инженеры мине һәм бүтән бәхетсез кешене аның белән мәктәптән соң каядыр дөнья читенә барырга, химия өчен дарулар сатып алырга билгели. Мин химияны нәфрәт итәм, кабремдә бу савыт сабаларны күрдем, химик булу мине авырттыра, ләкин мине билгеләделәр, һәм мин үземне сөнди урамнарына, мәктәп коллекторы кибетенә алып барам, эсселектә көтәм, аны һәм минем газап чиккән кеше белән мәктәпкә алып барыр өчен, нинди бер чук тупларга. Көн минем күз алдымда үлә, тормыш киткән кебек. Ләкин мин аңа, мин бармыйм, ләкин нигә, дигән сорауга әйтә алам, җавап. Мин теләмим. Бу бик гади. Ләкин мин булдыра алмадым. Мин юк сүзен әйтергә өйрәндем. Мин моны дистә еллар дәвамында өйрәнәм һәм өйрәнүне дәвам итәм. Фамилия 50-нче еллар азагында, әтием кыскача совет матбугаты белән элемтәгә кергәч, аның фейлетоннары Симонов псевдонимы белән бастырылды. Биттә табигый фамилия белән суд залыннан бүлегендә генә күренергә мөмкин иде. Бер тапкыр Лит газетада әти текстта сирле Шендеров сүзенә кул куелды. Бу капма каршы билге белән лингвистик сөннәт иде. Сөннәтләнгән кеше яһүд булудан туктады. Иге намамыгы минем әтикем гаепле. Газетасын бастырды. 7127 фатир урганы, текстлар һәм фото сурәтләр белән ябыштырылган, рәсемнәр белән бизәлгән ватман кәгазе. Бу чын газета иде, интервьюлар, укучылар хатлары һәм редакция җаваплары кебек баганалар. Рика машинкасына яфраклар бастыру һәм аларны ватман кәгазенә ябыштыру, бу чын, рөхсәтсез бәхет иде. Минем әти үзешчән фотограф иде, хәтта берничә тапкыр бүләкләрдә алды. Аның фувиллетоннары совет матбугатында да бастырылган, ләкин бу бик кыска вакыт эчендә, эрету башында. 70-нче еллар башында әтием кем гаепле. Газетасын бастырырга күчте, фатир урганы. 127. Караңгы бүлмә ванна бүлмәсендә иде. Кызыл фонар, эшкәртүче белән куытта кистергеч, иртә белән, диванда фото сурәтләр, агач яфраклары кебек әкренләп бетерә. Уку процессы бездә шулай ук астра 4 магнитофон бар, ябык, зур руликлар белән. Ләкин бу дөрес эшләде, чөнки әти матышта мамык йон яралары белән өлешләрен гел сөртте һәм еспиртлы эчемлекләр белән сугарылды. Бу астрада ул хәерле иртә. Якшәмбе программасының иң яхшы битләрен яздырды. Җырлар һәм көйләр, Райкин, Карсев, Ильченко. Ләкин иң мөһиме Лососки иде. Концертлардан язулар регуляр рәвештә, еш кына сыйфатсыз. Текстны анализлагач, әти, бик яхшы кул язмада, сүзләрне айрым дәфтәргә күчерде. Аңлашылмаган урыннарда, мин фәнни әдәбиятта киң таралган кашыкларга сорау билгеләрен куям. Дуслык бәйрәмнәрендә дәфтәр кулдан кулга күчте, кешеләр яңа Лысовскийны күрергә махсус килделәр. Менә өйдә теш табибы Рудик, аның Рундик кабул итүчесе бар, ул аны төнлә бара, тоткычлар, Кунтыра, Германия. Безнең гаиләдә совет хакимиятенә каршы көрәш сәяси түгел, ә гомуми белем бирү характерында иде. Кибетләрдә гадәти китаплар булмаганда, әти аларны үзе ясады. Мин кулымда тоткан Кутжава һәм Ахмадулинаның беренче коллекцияләрен әтием онытылмаслык рикада бастырып чыгарды, шәхсән киселгән, бәйләнгән һәм чиста, бәйләнгән. Минем әти шулай ук иң яхшы журналларны бәйләде. Безнең өйдә ясалган бу китапхананың 200-дән артык томы бар. Яңа дөнья, чит ил кешесе, яшьлек. Солженицын, Булгаков, һәм Алла тагын нәрсә белә онытылуга баткан якты. Волумы әр томның саны сары кәгаздән киселгән һәм бәйләү ахырына ябыштырылган. Әгәр дә бу китапханәдә алфавит индикасы булган каталык булмаса, әти аның характерына хыянәт итәр иде. Деталь минем әти 7-нче сыйныфта укыганда, әти әнисе аңа дәфтәр бирделәр. Язарга бер нәрсә дә юк иде, ләкин кулым кычкырды, диде әти. Ирәм мин яздым. 6-нче апрель. Беренче көн тәлтәсез. Моны әйтеп, әти елмайды һәм кулларын күтәрде. Алар әйтәләр, мәгънәсезлек. Нонсенс түгел. Тотылган кояш нуры, пейзажда деталь. Монда. Әти миңа моны әйтте, һәм хәзер беләм, 1944 елда 6 апрельдә Мәскәүдә җылынды. Сәлам, Дулли. Зәңгәр ут кабынды. Кулларында көлке күбек юлбарыс, юлбарыс тәнендәге яссы гитара,
Белән ике курчак өстәл артында утырган әйдәп баручы эшчеләрне һәм телевизор экраннары алдында совет кешеләрен кунак итте. Бу көнбатыш эстрада музыкасы пародиясе кебек иде. Аларның әхлагы. Күпчелек юлбарыс сызылган сызыкларга сугылды һәм авызын көлке ачты. Саундтректагы каты, түзеп булмаслык тавыш авазларны чыгарды һәм йөрәккә тишелде. Мин Луи Армстронгны беренче тапкыр ишеттем. Хожа Насреддин һәм башкалар бер вакыт мин бик авырып киттем, һәм һәр кеч алар миңа кычкырып кишер төсле китап укыйлар. Хожа Насреддин турында ике хикая. Бу шундый бәхет иде, мин яхшырырга теләмәдем. 12 яки 13 яшымда мин ике сылылыф хикаясын белә идем, мөгаен, текстка якын. Күп вакыт узгач, мин Насреддин авторының бабам белән Сталин лагерендә төрмәдә утырганын белдем. Моннан тыш, ул аның начальнигы иде. Бераз алдарак утырган бабай кечкенә шарашка да бригада командиры булган, яңа гына төрмәдә утырган сылылыфны казармага билгеләгәндә. Бабай ваннада тәртиптә эшләгән яңа егетнең төнлә нәрсәдер язганын һәм аны матрас астына яшергәнен күрде. Минем бабам моны куймады, һәм бу безнең рус әдәбиятына төп гаилә өлеше. Сылылыф сихерләнгән принес, Насреддин турында китапның икенче өлеше. Хакыйкат кенә. Шахмат тазы өчен матыш Рейкьявикта бара. Спасский, Фишер. Кай вакыт әти белән без уеннарны тәртипкә китерәбез. Мин шахматны яратам, күңелсез дәресләр вакытында мин үзем белән квадрат кәгаз дәфтәр битендә уйныйм. Бу шулай эшләнде. Дәфтәрдә такта шар ручкасы белән сызылган, һәм фигуралар өстенә карандаш белән куелган. Куш ике этапта ясала. Фигура бетергеч белән бетерелә һәм яңа урынга тартыла. Ләкин мин шикләнәм, һәм Рейкьявикта. Спасский, Фишер. Берни кадәр вакыт бу матыш совет матбугатында төп вакыйга булды диярлек. Көн сайын озын аңлатмалар белән уеннар бастырылды. Аннары, афәт барган сайын аңлатмалар әкренләп кыскарды, аннары уен текстлары юкка чыкты. Аннары мин укыдым, газета почмагында. Кичә Рейкьявикта шундый һәм дөнья чемпионаты матчы шундый уен булды. 42-нче хәрәкәттә кара җиңде. Кем кара уйнады? Алар кемне җиңделәр? Анда Рейкьявикта нәрсә була? Беренче тапкыр совет матбугаты мине аптырашта калдырды. Их, әйтергә һәм әйтмәскә бу сәләт. Күп еллар үткәч, Андропов заманында төшкән көньяк Корея очкычы турында тассат чуты белән бөтен илмиен юды. Ул совет сугышчыларының сигналларына һәм кисәтүләренә җавап бирмәде һәм Япония диңгезенә таба шуын дәвам итте. Ничек ул? Япония диңгезенә таба шыш дәвам итте. Горизонталь яки вертикал. Алар аңа аттылармы, юкмы? Бу хәрби самолетмы, пассажир самолетымы? Сез теләгәнчә аңлагыз. Яисә яхшырак. Аңлама. Бөтен совет халкы белән бергә кысылыгыз, сез аңламыйсыз. Эпитет эзләүдә Авгус, Рига диңгез яры. Безнең Мәскәү колониясе Петруп елгасы янында урнашкан. Ата-аналарның дуслары, юристлар, ескрипкачылар, биологлар, тарихчылар, математиклар, физиклар. Стасип абый, Наташа апа, Регина апа, Леша абый. Өченче көн Америка тавышында алар Шостаковичның үлеме турында трансляцияләделәр. Биографиясе, замандашлары хикәяләре, музыка. Совет дулкыннарында тынлык бар. Өч көн дәвамында Кремль офисларында, кичә дәвам иткәнче, аның хезмәтләре һәм кимчелекләре аркасында мәрхүмгә карата сыйфат фигыл турында килешү. Ул бөек, күренекле булганмы, әллә танылганмы? Мин нинди категориядә күмергә тиеш? Бу проблема җитди, политик һәм карар кабул ителгәнче, Шостаковичның үлеме турында хәбәр ителми. Карта өйдә сыйныфташы Жанна Гриншпунның асылган Израиль картасы бар иде. Бу бөтенләй уйламаган иде. Тыйган капка алдында яш сарык кебек, мин башкаларның фатиры коридорында басып тордым, табигатьтә булмаган әйберне карадым. Диңгезләр, таулар, юллар, шәһәрләр. Мин картаны ничек укырга белә идем, һәм минем уйларым яхшы иде. Көтмәгәндә сез бу юллар буйлап бу шәһәрләргә килә аласыз, иммиграция түгел, Алла сакласын. Мин совет пионеры. Килеп кара әле. Ул кинәт яшерен рәвештә йөрәк тибешен туктатты, җанын татлымын белән тутырды. Миңа 13 яш иде, һәм Митлах урынына мин комсомолга кушылырга әзерләндем. Бер апалар мин балачактан ук милли үзенчәлек үстермәдем.
9-нче сыйныф укучысы буларак, мин бер өйдә идем, миңа ошаган кыз һәм әнисе мине яраттылар. Алар үзләрен сионистлар дип санасалар да, штатларга киттеләр. Һәм мин комсомол әгъзасы идем. Кызның әнисе, мине җәлеп итәргә теләп, һәм хәтта мине әсир итәр өчен, радиода бер апаларның дисыкын уйнады. Яратасызмы? Бик, дип җавап бирдем мин. Сез үзегезне яһуд дип санайсызмы? Дип сорады ул. Мин моны сизәм, дип мин намус белән җавап бирдем. Миңа ошаган кызның әнисе миңа ошады. Озакламый алар киттеләр. Ләкин бүгенге көнгә кадәр, бери апаларның җырларын ишеткәч, мин үземне яһуд кебек хис итәм. Руханиларны ишеткәч, мин үземне кара кеше кебек хис итәм. Бельгия патшасы Балдувин һәм патша Бикә Фабила. Бер тапкыр футбол матчы вакытында безне кулга алдылар. Бу коточкыч вакыйга узган гасырның 70-нче елларына карый. Менә ничек булган. Минем әти шәҗәрә белән кызыксына башлады. Шелтәр планлаштыру белгече, ул гуманитар ынтылышлар белән уйлау системаларын кишеп, буш вакытларында Европаның идарә итүче йортларының гаилә бәйләнешләре таблицаларын төзи башлады, историалдан кышкы сарайга һәм борчак корольдан бүгенге көнгә кадәр. Гомуми охшашлыкта, бу таблица кемгә уаса дип аталган, теге яки бу, барлык идарә итүче кешеләр туганнар булып чыккан. Компьютер эзләре әле юк иде, әтием Ватман кулларын сызды һәм ызын битләргә ябыштырды. Кай вакыт өстәлгә бүтән персонаж өстәү, исемдәге кебек, җавапсыз рифма белән бергә бара иде. Рифма башына кадак тидерә, һәм 30 елдан соң, Брюссельдә, алар миңа патша сараен күрсәттеләр, анда яшәүчеләрнең исемнәре шул секундта сикереп торды, һәм мин эрудиция белән тирә-юндәгеләрне бик гаҗәпләндердем. Бельгия патшасы Балдувин һәм Фабила королевасы. Тыйнаклыктан, мин совет футболчылары арасында әсирлектәге газаплары турында эндәшмәдем. Май 75. Әнием белән без Одессада таныштык. Без Пушкинская урамы буйлап йөри идек, мин, әнием һәм әниемнең дусты. Май көне демонстрациясе параллель курс белән барды. Демонстрация киселештә акрынайды. Кайбер абзый, малай, мин хәзер киләм сүзләре белән кулыма зур портрет ыргытты һәм китте. Минем абыем хәзер дә, соңрак та күренмәде. Әнием, дусты белән сөйләшүдән читләшеп, аңына килгәч, мин инде ялгыз түгел идем. Кемнең портреты булганын хәтерләмим, иптәш Долгих гыйбарәсе хәтеремнең тирәнлегеннән Лохнес монстры кебек барлыкка килә, ләкин мин моны әйтә алмыйм. Демонстрация хәрәкәтләнә башлады, һәм без аның белән бардык. Мин иптәш Долгих белән кочагымда. Әни эшче кешеләрне уҗдан булырга өндәде, мин түбәннән нәрсәдер пышылдадым, ләкин начар образны миннән беркем дә алмады, һәм барысы да күңелле иде. Ниһаят, карар кабул итеп, әнием бу картинаны кәкре кулларымнан алды, иптәш Долгихны истинага иелеп, без зыян юлыннан чыктык. Трубка бу студент яшьләре алмашу дип атала. Мин студент идем, алыш биреш иттем. Мин Прага аша авызымны ачтым һәм муенымда әтиемнең фит камерасы бер. Мин Чарльз Бридежына, Джон Хуска, старым эсткаядагы сәгатькә бастым. Дежурдагы искиткеч күренешләр. Бу иске фильмның бер рамкасы, күп еллар узгач, миңа аның барлыгы белән сокланды. 1974 елның җәендә мин, Совет урта мәктәбе укучысы, Җимеш трибунасында Патмусның якын фото сурәтен алдым. Апельсиннар һәм шабдалылар бу патнуста иркен яттылар, һәм тирә-яктагы урам ташландык иде, һәм дулкынлану юк иде. Һәм патнуста нәрсәдер бар иде. Дистә еллар узгач кына мин моның нәрсә икәнен белдем. Манга һәм алкады. Табаковка шул елның язында мин очраклы рәвештә Олег Табаковның театр студиясенә эшкә алынуын белдем, һәм мин аудиториягә киттем. Мин битләр ясарга яраттым һәм бу актерлык сәләте дип уйладым. Шиховның хирургияны искә төшерәм, югарыда телгә алынган салутрастида, дустым Лиша белән, өй каршындагы газунда, бик күп апалар һәм әби бабайлар белән. Бу зур уңыш булды. Бабай көлде. Бабам шамасын өчен мин ничек уйнарга тиешлеген белмим.
Onları min Piyanirlar şehir sarayının tiyatr türkümünde okudum, anda malaylar kıtlığı arkasında Stravski sevdegerleri diyerlik oynadım. Anda tabakı F studiyesine işke urnaşu turundağı haber mini uzup gitti. Mayakovski meydanındağı Svremennik binası barildegi sardina kibik orta mektep okuşları bilen tula idi. Min bəxitli yuğalıp kalgan şıkırlarını, karandaşlarını hatırlayım, uzimnin yaratkan tiyatrda katnaşuğumnin tatlı korkunışın hatırlayım. Александр Яшиннің «Юғалған ит» турында шиғырын оқыдым, ол бик аяныш еді. Мен бұл итні актер Смыршковқа йүкледім, ол тезден Мәскәу көз яшьләренә ышанмай фильмындағы күләнің оңай символы белән танылған. Мыршков менің гуманистик репертуарым белән илһамланмады, һәм мен Константин Райкинны ит белән бүләк итәр өчен усаллык белән киләсе бүлмәгә кердем. Костега ул вакытта 24 яш иде, ләкин ул үзен ничек тотарга белми иде. Иң югары ноктага якынлашкач, мин еладым һәм тавышымнан яш ага башлады, Райкин ашыктан-ашык килде. Марина Нилованың аның гутта перша йөзе янында аптыраган йөзен яхшы хәтерлим. Бәлки, минем талант зурлыгы Марина Мстиславовнаны театр педагогикасыннан куткаргандыр. Райкин ашуланып мине һәм этне Табаковка бирде. Мин дулкынланудан диярлек еладым. Табаков җитди һәм проза таләп итә. Мин джирымнан укый башладым, ләкин Олег Павловичны ананас сыгы баныкы турындагы хикая белән көлдерә алмадым. Лир король монологын өйрәнеп, көзгә 3-нче турга килергә кушылды. Мине 9-нче сыйныфта күргәннәр генә бу театр проектының тирәнлеген бәяли ала. Табаков һәр вакыт яхшы юмор хисе кичерә иде. Ләкин минем өчен, күрәсең, һәр вакытта да түгел, чөнки мин Лирның булачак роленә искиткеч җентеклек белән мөрәҗәгать иттем. Мин Шекспирны җай буе өйрәндем, фаҗига турында бер тунна язма укыдым, һәм Пастернак тәрҗемәсендә монологны ятладым, хәтта аны хәтерлим әле. Сугыш, җил, яңакларыгыз ярылганчы сугыгыз. Октябрьгә миннән башка беркем дә Шекспирны хәтерләмәде, ләкин мин аны башкарырга куштым. Я буран я исә түземлек белән мин Олег Павловичны куркытырга өлгердем, һәм мине студияның режиссер төркеменә кабул иттеләр. Груша һәм Талык 1974 елның көзеннән без Ступани урамындагы Балман пионерлар сараен яллап алдык, бу коммунистның исеме әле дә миндә мәгънәсез наз белән яңгырый. Студия читендәге дөнья бөтен мәгънәсен югалтты, кысылды һәм юкка чыкты. Башта бездә 49 кеше бар иде, укытучыларны санамыйча, алар арасында бик аз иде. Табаков вәгъдә бирде. Сез груша кебек егылырсыз. Уям без егылдык. Студиядән куып чыгару өчен драма иде, елау һәм гомер бетү хисе белән. Бу магнит кырында булу миңа җитди зарядка ясады, кабат, гомер өчен. Валентин Гафт безне тәмәке тавыклары дип атады, ләкин без саранчага охшаган идек. Табаков исемен стандарт кебек йөртеп, без Современник театрына юл тоттык, һәм безне сәхнә артыннан чыгарып булмый. 16 яшендә Дал, Нейлова, Богатиров яки Елстигнеев яшәгән җирне нишеп калдырып, тар сәхнә коридоры аша узып китә аласыз. Мин түбән тирәнлекне 5 тапкыр карадым, 12-нче төн ким дигәндә 12 тапкыр. Яшьлекнең шыкларының берсе Райкин һәм Нейлова белән Валентин һәм Валентина. Шук зур һәм моңсу иде. Зур, чөнки мин Рашин персонажлары яшендә идем һәм болар барысы да миңа бик якын иде. Кызганыч, шуңа күрә. Ес спектакльдән соң мин Райкинга рәхмәт әйтер өчен сервис подъездына ашыктым. Мин аны чыгу урынында тоттым һәм нәрсәдер әйттем, җиңен кысып, Ниловга лифттан чыккач. Сау бул, кысты, диде ул йөргәндә. Сау бул, диде кысты бөтенләй очраклы рәвештә. 5 минут элек алар сәхнәдә бергә тордылар, бергәләп аларны күз алдына да китереп булмый. Артист итсәм сәнгатьчә алдау миңа кеше алдау кебек тоелды. Бер нәрсә дә була алмый. Студия укытучылары Андроповка 8 ел кала дисциплинаны ныгыту өчен көрәшә башладылар. Репетициягә килмәүнең төп сәбәбе – үлем, дип формалаштырды Андрей Борисович Дрознин. Укытучы Павлазов үзенең дусты һәм сыйныфташы Константин Райкинны мисал итеп китерде. Мин аны 8 ел беләм, диде Владимир Петрович. Мәктәптә 5 ел, театрда 3 ел. Бер генә сагынылган репетиция дә юк. Ләкин кеше авырырга мөмкин, диде кемдер. Актерлар авырмыйлар, диде Павлазов.
Ләкин нәрсәдер булырга мөмкин. Бер нәрсә дә була алмый, диде Владимир Петрович. Аннан соң нәрсә булганы начар кинодагы кебек иде, ләкин нәкъ шулай булды. Ишек ачылды, һәм алар әйтүенчә, безнең студия әгъзасы Лена Антонен кертергә килде. Ул керде дә әйтте. Райкин аягын сындырды. 12-нче төн репетициясе вакытында Кусте Валентин Никулинга конструктив висит күренештән ничек күченергә икәнен күрсәтергә булды һәм уңышсыз төште. Минем хәтеремдә айырымрам. Кусте, кастингта, тәрәзә төбендә, Склифосовский хастаханәсендәге баскычта утыра. Безнең янда Марина Нейлова һәм Уририй Богатырев. Володин ел, 1975. Пионерлар сарайының шахмат бүлеге Володинның ике ук пьесасын уку белән мәшгул. Олег Табаков аны безгә укый. Бер сәгатьтән соң мине бу уклар тиштеләр. Бер ел дәвамында минем йөрәгем персонажларны искә төшереп йөри. Пьеса авторының исеме миңа бер нәрсә дә әйтми, ләкин мин моны язган кешенең йөзен күз алдыма китерә алам. Леонардо, Софоклес. Ике ел уза, без инде студентлар. Чаплыгина урамындагы подвал. Без укларны репетициялибез. Бер көнне безнең ишек алдына баклажан бурыны булган карт килә. Саша Табаков картка әйтә, кер. Бу Владимма. Мин бик күңелсезләндем. Шул вакыттан алып, вакыт-вакыт драматург безнең репетициядә почмакта утыра. Кай вакыт Табаков аңардан нәрсәдер кушуны сорый. Ул диалогның йөз схемасын үз сүзләре белән күрсәтә, һәм Володин шунда ук әйтә башлый, һәм без аны язабыз. Минем өчен әле аңлашылмый торган нәрсә, диктант шунда ук пьесаның бер өлеше булып чыга, тегүсез, персонажлар һәм хәтта репрессияләр белән. Геройлар Володинда яшәгәннәр, һәм аларны тышка чыгарырга кирәк иде. Анда, Чаплыгин ишек алдында, Володин миңа үз сүзләре белән, Күзге марафон, Данелия әле төшермәгән. Мин аны мәктәп укучысы белән кызыксындым, хәзер нәрсә язасыз. Һәм ул очраклы кулакларга шатланды һәм җин тикләп, дулкынланып сөйли башлады, хәзер классик, хикая. Ул аңа тормыштан ничек зарланулары турында сөйләде. Мин үзем түгел, гомумен. Абсурдлык, ирек булмау, бәхетсезлек чыганагы буларак. Володин презентациясендә бу хикая Бузыкин турында түгел, ә аның бәхетсез хатын-кызлары турында бик яхшы хәтерлим. Ул, гадәттә, кызганырга һәм яратырга белә иде. Башкалар, үзеннән күбрәк. Ул Бузыкин үзе иде. Бузыкин күпта. Аның юк дип әйтә алмавы өметсезлеккә китерде. Чаплыгин ишек алдындагы бу очрашулардан соң күп еллар узгач, мин берничә тапкыр юк дигән кеше ролен алырга мәҗбүр булдым. Көннәрдән бер көнне Александр Моисеевич, инде олы һәм каты авыру, хәтта машина җибәрергә дә кыенсынмыйча, төнге Санкт-Петербург театры спектаклен карарга алып киттеләр. Хакимият килергә тиеш иде, һәм проблема субсидияләр турында карар кабул ителде. Володинның залда булуы, чакырган кешеләрнең уйлары буенча, проблеманы уңай хәл итә алыр иде. Ул кулланылганын аңлады, ләкин юк дип әйтергә белми иде. Алар тамырларны 15 минут чамасы тарттылар. Алар кабат шалтыратырга сүз бирделәр. Аларны ачтан ачтылар. Бу яхшы театрмы? Сорадым. Нәфрәт. Володин кычкырды. Алар мине бик азаплыйлар. Бу драматургия турында уйлаганнарымның барысында әйттем. Мин әйттем, син мине тыйдың, әйеме. Володин бик шатланды. Саидәм әйтте. Ләкин бу инде 20 елдан соң иде. 70-нче еллар уртасында. Сидди һөнәр башта мин легендар Мария Осиповна Кнебель белән Гетиска язылырга киттем. Мин аңа укыдым, хәлне начаррак итү өчен, Салери монологы, 9-нче сыйныфта өйрәнгән Лир Парульдән соң, мин үзем өчен ештрихны түбәнрәк куя алмадым. Мин 20 секундка якын укыдым, бу Мария Осиповнага диагноз куярга җитте. Кнебель совет режиссерлыгын миннән саклагач, мин Лифдрезная станциясенә кайгы хәсрәт берлән адашып, үземне мәдәният институтына багышладым, элеккеге китапхана, кыскартылган кулык. Бу алмагананы тәмамлаган Фазил Искәндәр шул ук вакытта. Мин артык түләгәнемне сиздем, ләкин айырманы ничек һәм нинди формада ала алуымны белми идем. Бу данлы институт киләчәктә мәдәни һәм мәгариф хезмәткәрләрен җитештерде. Монда бернинди һөнәрдә алу мөмкин түгел иде, ләкин яшьлектән күңел ачу җиңел иде.
Моның өчен иң элек идеологик дисциплиналардан сакланырга кирәк иде. Аларның исеме тормыш кайфын боза ала. Бургвичтан бер партия картлары безгә мәдәни белем һәм клуб бизнесы тарихы дигән теманы укыды. Гражданнар сугышы һәм Крупская биографиясеннән соң уку йортларының санын белергә кирәк иде. Бу интеллектуаль байлык белән нәрсә эшләргә белмим әле. Безнең курсның сәнгать җитәкчесе зур, туры мәгънәдә, олы яшьтәге чибәр кеше иде. Әйткәнчә, Леонидов студенты. Аның беренче күренеше безнең өчен онытылмаслык иде. Элекке герой гашыйк булыр өчен, кызгылт куртурой костюмы. Ул тамашачыларга каты караш белән карады. Сикреп, ул аны безнең һәрберебездә туктатты, вакыт караңгылыгында безнең язмышны күргән кебек. Без ярым түгәрәккә утырдык һәм аның авызына карадык. Ахырда, диде ул. Режиссер, диде ул. Аның бәрхет тирән тавышы бар иде. Эдстин гитәкчелек, дип кабатлады һәм уйлады, игезәген урта бармагы төбенә куеп. Кайбер кадерле сүз эзләгәндәй. Инде белгән кебек, ләкин бу белемнәрне безнең зәгыйф миебезгә ничек җиткерү турында уйлану. Мин аңладым, хәзерге вакытта миңа хакыйкать ачылачак. Профессор Мәскәү сәнгать театрында пауза ясады һәм ниһаят әтәч сүзен әйтте. Бу җитди һөнәр. Кышкы ахмак һәм җәйге ахмак бар. Сумрәй урамда йөри, кулларын селкетә, һәм барысы да күрә. Ахмак килә. Кыш кеше шляпасын һәм күлмәген салырга тиеш, һәм шуннан соң барысы да күрә. Ул ахмак. Шаяру изендә рулдан мейизның беренче чыгарылышында Михаил Суетлов җәйге ахмак һәм кышкы ахмак турында шаяру авторы дип аталган. Китап басылып чыккач, Питер Уайл миңа надан, Хелмин Гуэй авторлыгын күрсәтте, мине кыңгырау кем өчен романындагы диалогка юнәлтте. Шип мине көтмәгәндә татулаштыручы версиягә үтерде. Хемингуэйның ахмаклар типологиясен совет журналисы Карков чыгарды, аның прототипы, белгәнегезчә, Кулсов, һәм Кулсовтан Суетловка кадәр улташ. Күрәсең, Гренада авторы үзенең Испания эшлекле сәфәреннән соң атылган дустының шаяруын кабатлый иде, мин икенче басманың кереш сүзендә яздым. Ләкин барысы да кызыклырак булып чыкты. Күптән түгел миңа Владимир Зил Яботинскийның биш хикәясеннән тагын бер кыш ахмак төште. Булачак сионизм пластикасы Дессада туган, бу искиткеч шаяру анда туган, дип уйларга кирәк, ул Киевка, Кылсов туган җиргә, аннан Испания окупларына һәм Хемингуэй аша бөтен дөньяда. Кулкадан бриллиант табылгарда тасвирланган режиссер остасы янында безне Станиславский җитәкчелегендәге Мәскәү сәнгать театры опера студиясендә белем алган иң искиткеч ханым Ираида Александровна Мазур өйрәтте. Бик күп һөнәр түгел, ләкин тәме һәм кадере кеше Ираида Александровнадан өйрәнергә тиеш иде. Кайвакыт кулкадан, совет мәдәни һәм мәгарифенең тузан системасыннан чын бриллиантлар безгә төште. Галина Викторовна Морозовга сәхнә хәрәкәтен һәм фехтовкалауны өйрәтте, илнең театр мәктәпләрендә бердән бер фехтовкалаучы. Аның дәресләре бәхетнең изен калдырды, һәм бу, әлбәттә, бөтенләй һөнәр түгел иде. Галина Викторовнаның булуы аны фехтовкалау позициясендә генә түгел, ә аркасын турайтырга мәҗбүр итте. Бу хатынга гашыйт булмаска мөмкин түгел иде. Галина Викторовна мине узак еллар дәвамында үз темасына җәлеп итте, һәм бүген аңлыйм. Мин магнитланган идем. Морозовга вакал укытса, мин җырлар идем. Джульетта Леоновна Шаушанидзе, чит ил әдәбияты, Клара Максимовна Ким, эстетика. Оксфордлар скот булмаса, алар нәрсә укытуларын күз алдыгызга китерә аласыз. Аларның капшыкта нинди язмыш белән очрашканнарын күз алдына китерү җиңел. Минем уйлавымча, ышанулары һәм эчке иреге булган кешеләргә элита идеологик институтларга рөхсәт ителмәгән. Дәүләт аның өчен кан түләргә тиеш булганда, ата-ана дип атала, дип Клара Максимовна Ким Стриндбергны булачак совет мәдәният һәм мәгариф хезмәткәрләренә әфган сугышы уртасында китерә. Рәхмәт, Клара Максимовна. Хәтерләдем һәм ситатаны киләчәк буыннарга бирдем. Башка версияләр доцент Гринен кафенни атеизм укытты. Тарихи материализм, диде Наталья Викторовна, Алла юклыгын исбатлады. Ләкин башка версияләр бар, без аларны үз темабызда өйрәнербез. Ул безгә әйтте, 70-нче еллар ахырында, СССРда.
Христианлык, иудаизм, буддизм тармаклары турында. Бигрәк тә аның имтихан бирү ысулы мине таң калдырды. Эс классларын алырга риза булган кеше, миңа рекордлы китаплар бирегез, калганнарын сорармын. Берничә рекордлы китап доцент Гриненкага тапшырылды, һәм бәхетле эс сыйныф укучылары тамашачыларны чистарттылар. Аталеп итүче бармы? Наталья Викторовна сорады. Берничә кыю жанланың фаразын раслады. Гриненко 4 студентны Алла белән җибәрергә рөхсәт итте, калганнардан язмалар җыйды һәм аларга бирде. Эвриен һәр кем гариза биргәнне алды. Кәгазьгә каләм мин язуны көтелгәнчә шигырь белән башладым. 18 яшьтә кем шагыйр түгел. Уку суклары эчемдә ачыпты һәм мин үз сүзләрем белән башта Пастернак, аннары Лермонтов. Мин 9-нчы сыйныфтан соң Павловск шәһәрендә җәйге каникул вакытында тирән фаҗигале шагыйр идем. Миңа үзем ошады, әйбәт, бик. Тирә-яктагы кешеләр бу рухның иң югары нокталарында саңгырау булып калдылар, ләкин мин түземле идем, дан эзләп, яшьлек журналының редакциясенә барып җиттем, анда тувысда ире ирәшен сефси шәмбе һәм җомга көннәрендә әдәби консультацияләр үткәрде. Бу көннәрдә аның офисының көтү бүлмәсе газап чигүчеләр белән тулды. Яшьләр дә, кулларына дәфтәрләр тотып, чиратларын көтеп утырдылар. Ул медицина тикшерүенә охшаган һәм асылда ул нәрсә булган. Медицаврий Елгеньевич дәфтәрләрне медицина язмалары кебек өйрәнде. Аннары анализ башланды. Анализ дулкынландыргыч, кыска һәм бик рәнҗетүче иде. Шигыр, бик нечкә һәм тирән, берничә минуттан соң кирәксез сүзләр төркеме булып чыкты. Ингри Елгеньевич белән кайыш астына бәрелү булды. Кара, Виктор. Шулай итеп сез ностальгия темасын аласыз һәм аның өстенә бер борылышсыз йөрисез. Светаева бер үк темада, хәтерлисезме? Ватанга сагыну күптән элек авырлык ачыкланды. Мин башымны салдым, әлбәттә, хәтерләмим. Ахырда, Рәшенсев дәртләнеп кычкырды, алып китте. Ләкин юл янында кулак булса ултыра, айыруча тавкеле. Эх, мин җәберләндем. Шулай да, мин аның сызыкларын Светаевныкы белән чагыштырып җәберләнмәячәк кешегә карыйсым килә. Өйгә кайттым, әкренләп шагыйр түгеллеген аңладым. Шулай да, мин ул елларга бераз абуланган идем, шуңа күрә бер көнне каршы тора алмадым һәм Рәшенсевтан сорадым. Ул Гютаева турында сылпис әгъзаларына сөйли, аның тузанлы шигырьләре Ивнск журналының килограммы белән бастырылган. Яхшы, сез акылсыз. Рәшенсев шатланып көлде. 40 елга якын вакыт үтте, һәм мин ире елген елвичка минем борыным алдында куйган зур масштаблы шелтәр өчен бик рәхмәтле. Бу ярдәм итте, әлбәттә, шунда ук. Мин бәхетле. Минем яшьлек шигырьләрем беркайда да бастырылмады. Галич төзелеш бригадасына юл. 70-нче яшьләр биләгән, кулларында гитара, башларында либерализм сакланган резервлы купе. Бу бүлмәгә 20 кеше җыелгандыр, мөгаен. Һәм маска киштәдә бедрә, әби йоклый, бу әбинең ярты метры, бүтән юк. Ходай аны сакласын. Әйдә, онытыйк. Алар чәй эчтеләр, алкоголик мәгънәсез эчемлекләр эчтеләр, гитараларын чистарттылар, һәм ул узара чувала башлады. Васовский, һәм ким, һәм үз-үзеңне бәйләү, визбор һәм күтжава. Без аны Галичка ясадык. Ә безнең турында, куркусыз яшьләр. Әби үзе йоклый, ул бераз шукрак, Аллага шөкер, йомшак итеп әйткәндә, ул шәһәр кызы түгел. Болытлар җырладык һәм умен сәйкәлләргә барып җиттек. Сингин гырны тәмамлагач, пуйыз акрын гына туктап калды. Барабаннар сугачак. Тра-та-та-та. Әби дулкынланды, торды, тирә-якка карады һәм әйтте. Ах, Галич. Ул тагын ятты. Монда, безнең өчен, куркусыз яшьләр кинәт начарланды. Әби, әби, ләкин нинди дәрәҗәдә? Начар тынлык, уртача. Бу тынлыкта пуйыз буыннарын кысып, каушап калды, вокзал исеме тәрәзә янымнан йөзеп китте. Станция Галич дип аталган. Визбор 3-нче курсымда бер дустым мине Визборга кунакка чакырды. Бу чиста импуденция иде. Дусты классикны күрүне сорап кына калмады, кайбер студентлар листовкалар өчен интервью ясау, ул мине Визборны да үзе белән алып китте, минемчә, сорамыйча.
Biz özibizni baqışa bujrasındağı bu tənlərinin fatirında taptıq həm Hvır Sri Yosifovich kuhnyasında 2 saat turdıq, anın qonaqşılığın keşirdik, xəzir ol minnən şiddə tuyula. Min anday usal kişilerini bik tiz kuvap şıgarır idim. Min ol vaqıtta proporsiyalarını sezmi idim. Min öz tırmışım bilen tuldım, studiya, spektakiller, poeziya. Hem min kuhnyada kim utırganımnı anlamı idim. Şul okması ştaplı şilter ali tüzülmegen idi, hem min, yaş ahmak, tuktavsız siyleştim. Kim mina hazır iri Yosifovich bilen siyleşirge bir nişe sağat birir. Min, mıgayın, tağındaş mesidim. Mavli hem paket 1976 yılının sentabrinde Tabakov studiyası gitis kursu buldu. Tabakov cezasından isen kalgan 9 Moskov mektep okuşası talantlarga koşuldu. Min rejissiyur yaki ressam bulmadım, lakin min ali de tabakirkada utkergen yaşligimni tırmışımnın tüp bəxitlerinin birisi dip sanayım. Tügelrege, min mını tüp umuş dip sanayım, in mühimi, minim eti aniyimde tuğanım, kurşu tügel. Trenerler büyük sikruşilerge bardan yuğarraq maqsat kuyarga iretiler. Tartu kişi anın pışraq işlerin özi başqaraşaq. Bizde yaxşı trenerler bar idi, hem 16 yaki 17 yaşta biz en yaxşı bulurga tiledik. Biz bir-biribizge hem kileşek tiyatrıbızga qaşık idik, Shakespeare tilekleri studiya jayılışlarında tula kuvvette idi. Diyatlim tirkelmegen, lakin min öz közlerim bilen hislerinin artık kub buluğun kurdim. Bar dünya rekordu kuydu. Kimge, nişik hem kaya barıp jetuvine kilgende, yazmış bilgilendi. Bugünge birinci şakırunun tabak ağzaları arasında halıkta, yaxşı artistler de bar. Kimdir bu yarıştan kitti, kimdir üze işti. Kupler bu dünyada yaşami. Livem yaşavşiler mını Kiev'da, Monreal'da, Moskov'da, New Jersey'da işliler. Palyak maturluğu Meryem İmamanska izleri basit iline alıp bara, isigizde tutuğuz, bir uk yaştagi kişiler, kaygırt filmindagi blondinka hatın kızlar. Eybet, bu. Şulay uk Lina Mayurga biznin kursta uqdı. Zengar kuzli bagira agar da min anın kileşekte kuterluwi ul vaqtta kurinse, min yalgan bulur idim. Qa, ul vaqtta Linkanın bik temperaturası barlığı aşık idi. Kişkine kontrol de tutula, ulanı hatta biraz korkuttu. Ul uyumga bütünlay kirtildi, hem başta ul sengat neticelerine karaganda kubrek bağışlanuğu işin ana sıklandı. Nikolay Ostrovskiyga negizlengen şıgarılış spektaklinde Linkanın bir nindi rolü de yok, bir yol. Student mayurga başın işik tübine yabıştırıp, ana sahne artında hizmet iterge tiyiş idi. Hisavat bulay buldu. Yegitler, Lenin öldü. Studiya Şaplıgina uramındağı patvalda urnaşkan, Linka Bolşoy Haritnevski yolundan tizlene idi. Fajiga haberşisi, usta itip şileklerini yolga taşladı, hem anın zor ayakların berip, tamaşaşıga kileşek korkunuşunun kulemin haber itti. Min mayurganın Leninizm bilen nindi münasebette bulganın bilmim, lakin tar studiya koridorunda bulu, Linka yangan kuzler bilen aşıga, tırmış işin korkunuş idi. Qayşandır min anın fizik yaktan diyerlik uyumda katnaşu kişin tatıp kararga mümkinlik aldım. Mavli piyasasında min halık arasında paketta yugirdim. Ahırda, yulbarıs Şiri Han itergen bu kütü, kütülgenşe, kişi balasın ütirirge kitti. Bagira mayurga Mavli Smolakıfını yaklarga tırdı. Sihem ul bizge, buriler, sin anı ütire alırlık şunday nerse aytti, lakin sinin kubin başta üleşek. Patskem paketini karap, ul mina bu panoramanı tamamladı, tıynak buylu, kupşilik kurenişlerde min her vakit bulgan idim, algı planda urnaşkan. Anları bir künni peyzaj dürüst turu kilmedi, hem burilerinin gövdeleri bilen mini majurga pantirasına yakınrak kısıp jiberdiler, misi indistisini təqdim etkenge karaganda. Zengar kuzleri bilen kara kütü bilen kütü bizni karap, mayurga nihayet minim karaşımını kumdi, 3 metr yıraklıkta tügil, əbrını aldımda. Tırmış kibiktiri bulganga, Linka bu zor burinin artık impudensiyesine gajetlendi, mina bir ayırım karadı, rejissiyur təmin etmedi hem biraz alga eğildi. Anın yanakları kısıldı, kuzleri karangılandı, hem bir sözde eğitmişe, anın başta üleşegi aşıklandı. Linka karaşından mina nindidir hayvan tıyğısı tidi. Min sızgırdım hem algı tenlerimni kiri kütüge beyli başladım. Tamaşaşılar küldiler.
Аннары без бу эпизодны берләштерергә тырыштык, ләкин бер нәрсә дә эшләмәде. Мин актер түгел. Ләкин бу караңгы күренешне әле дә хәтерлим. Алла белән ант итәм, бу инде майорга түгел иде, ул яхшы дулкынлану белән җылы дулкыннарга ташланды. Барысы да реаль. Менә тагын бер тәмәке легендасы, сүзнең чын мәгънәсендә бик канлы. Безнең подвал яхшы иде, ләкин биек түгел. Ул вакытта икенче кат төзелмәгән һәм без чыгарылыш спектакльләрен уйнадык, анда тамашачы хәзерге табакеркада утыра. Шулай итеп, түшәм таш ыргыту гына иде. Кул белән килеп чыккач, ул начар түгел. Хәзер Рәсәйнең халык рәссамы һәм ул вакытта безнең Андрей Смоляков, безнең температур мавли, искиткеч сикерүдә, инерцияне санамыйча, каналга йыгылды, яктырткычлар булган түшәм астындагы чуен бәйләнгән. Бәхеткә, шактый чагыштырмача, ләкин барыбер, бу спектакль беткәнче иде. Каналга әйләнеп, Андрей Буре пакетына ачуланып кычкыруны дәвам итте, ул чынлап куркып елый башлады. Андрушканың салам чәчләре тиз кан белән шешти. Бер минуттан соң ул Смоляковның ялангач турысы өстендә агымнарда ага. Зал шаккатты. Мавли белән салбуллашу вакытында партнерлар аны гадәттәгедән катырак кочакларга тиеш иде. Автопилотта текстын биреп, Смоляков әкренләп сүнде. Соңгысы Мавли белән танышырга чыккан бүре анасы әнәгүләренке. Анна нәрсә эшләргә тиеш? Бары тик хакыйкат. Ул Смоляков тәнендәге канны ялый башлады. Залда җиңел тынычлану башланды. Гомуми кәефне саклап, Смоляков сәхнәгә барып җитмичә, идәнгә йыгылды һәм шунда канын югалтты. Әйтегез әле, дип сорады бер ханым спектакльдән соң, ләкин кан ялганмы? Безнең театрдагы бар нәрсә дә реаль, дип кулга алды пластмас директоры, инновационалист, соңрак театр педагогикасының бәхәссез классигы Андрей Дрознин. Кочакларга ул фарда телгә алынган бүре анасы әнәгүләрен Калининградтан иде һәм совет проблемаларын совет юлында теркәлү белән шишәргә булды. Уйлап чыгарылган никах аша. Бу көтмәгәндә әнәнең бик сөйкемле кыз булуы белән катлауланды һәм торак проблемасын шишәргә булышырга теләүчеләрдән кечкенә чират тиз арада барлыкка килде. Конкурсантлар бергә яшәүнең уйдырма табигаты ничектер вакыт узу белән таркалыр дип өметләнделәр. Мин ялганламыйм, мин дә бу конкурста катнашырга әзер идем. Гриша Гурвич, соңрак культ директоры, 90-нчы елларда Мәскәү театры фыкында балкып торган Дефлидермаус театрын тудыручы, Гриша фаҗигале үлеменә кадәр аның кандидатурасын тәкъдим итте. Гриша безнең подвалга күтәрелә башлады, Мавли өчен искиткеч зыңгылар язды. Шулай итеп, яш майлы Гурвич әнәнең ире роленә үз кандидатурасын тәкъдим иткәндә, әнә баш тартты һәм, мөгаен, моны бик ашыгыч һәм катгый эшләде. Гриша әйтте. Хәер, мин кочакладым, ләкин пулим юд эшләми. Бүре пакеты сез кечкенәме, картмы, син сыры яки сыры, ләкин барлык көтүләрнең законы бар нәрсә дә башкалар кебек бул. Хәйләле бул, башкалар кебек. Ана бул, башкалар кебек. Сез йөзнең берсе, бу барлык пакетларның закона. Әгәр сез алдаучы булсагыз, башкалар кебек, әгәр дә сез авыр булсагыз, башкалар кебек, тире булса, башкалар кебек, әгәр дә ул үлсә, башкалар кебек. Бу явыз тәртип 100 тапкыр кабатлагыз. Мин сезнең арада, мин сезнең арада, мин сезнең бер. Бу шигырьләрне безнең спектакль өчен 20 яшьлек Григорий Гурвич язган. 70-нче елларда мин бу скульптурында уйладым. Бүген аңлыйм. Теләсә нинди вакытта һәм теләсә нинди урында. Холстмер спектакле. 1977 елның җәендә Толстоновгы драма театры Мәскәү гастрольләренә алып килде, Аттимасы мине алдан аптырашта калдырды. Аквариум бакчасына керү полициясе дежур торды. Нәрсә булганын шау-шу дип атау, бер нәрсә дә әйтмәү. Билет алырга теләп, Мәскәү интеллигенциясе билет кардуннарын үзәргә китте. Бер кабыкта эшләмәде, ким дигәндә мин күз алдыма китерә алмадым. Сезонлы администраторлар өметсезлеккә таң калдылар. Минем алдымда тәрәзәдәге кеше таныклыгы булган карт ханымны куып чыгарды. Әби Анастасия Платоновна Зуева булып чыкты, Пастернакның шигырен кара. Администратор үтерелә диярлек. Без, беренче курс студентлары, монда тотарга бер нәрсә дә юк иде.
Sıklandırgışka berip, biz arttan kildik. Servis podyezında bideti aktyorların sıklandırırga tırıştık. Min bir nersede işli almayım. Dip cevap birdi artık ağırlıktağı Pavel Pankov, gayıplı yılmayıp, yegitler, min bir nersede işli almayım. Lakin biz mını üzübiz işledik. Kilesi yispiktakil künni dört batır kişi, Sasha Marin, Vita Nikitin, Ivrit Nefidov hem biz, Kündizge ikide tiyatrının işi aldığında, Blagoveshchensk yolunda Holstmer kurenişi bulgan yüklü maşinanı yolga bastırdık. Şofir 3 sumluk nota aldı, hem 1 minuttan biz artta kaldık. 2 minuttan son alar Mısıvit tiyatrı işi aldığına kirdiler, hem sahne işçilerine mıskıllap kışkırıp, yüklü maşinalardan kisekler bire başladılar. Sonra kurenişler bilen biz sahnege filtr yasadık hem zal aşa fuyviga, annan in yugarga, irler bulmesine kirdik, anda bir nişe seğat layıklı mıvciza kütüp durduk. Kite hem Shakespeare künlerden bir künni tabakı fıstudiyesinden minim dostum, anı kite dip atıp, şit tiyatr pritmitına imtihan birirge kildi. İmtihanını yanları şırındağı in zor bilgişlerinin birisi profesör alıp bardı. Anı Alexey Vadimovich Bartışevich dip atıp, ayırışa uluşulay bulganğa. Kite bilit aldı, hem kite aldı, Shakespeare. Kite Shakespeare turunda tike turunda bilgen kibik bileydi. Yağni alar yakınşa tigiz idi. Bartışevich'tan ayırmalı bularak, Shakespeare turunda Shakespeare turunda üze bilgennen kubiret bile. Şulay itip alar bir-birsine karşı utralar, kite hem Profesör Bartışevich, hem gazap şigeler. Kite, çünkü ul düz bulurga tiyiş, hem Bartışevich, çünkü ul bu düzünü birse, kite kabatanın yanına kileşek. Ul indi anı kure almay. Bıp hem ikisi de anlıylar, ışraşu sıngı bulur işin. Bartışevich eyti. Peter. Hazır min sizge iş sırau birirmin. Allah birirge tırışığız. Hem ul in gadi ay birini sıroy, anlaulı buyunca. Gamlet'nin etisinin ismi nişik. Kite bütün psikik kışın hem nindidir zirek cevaplarda. Claudi. Alexey Vadimovich Bartışevich kaltıradı. Anları min biraz uyladım. Anları ul gajetlendi hem eyti. Belki. Ul kite garis birdi. Finlıktan iskermeler bu Tzhukin tiyatr mektebinde idi. Student Veselkin Profesör Brodsky Vasımlı Sengat imtihanı için kildi. Profesör Veselkin'nan zor tirenlik kütmegen. Ul şunda uk igilikli sıradı. Vasnetsov'nın bir kartinası neydigiz. Veselkin sıralga cevap birdi. Karaklar kilip jitti mi? Biz kildik Brodsky ağır sulap, anma işini birdi. Bar. Sahkatzor Ermenistan'dağı şangı kururtı, anda dostum Mişka bilen biz 1978 yılının yazında bik zor ilimteler aşa tamamladık. Biz şangı şuvarga bilmeydik, hatta tau şangısında kurganım yok. Biz karar kıldık, biz urunda iğrenir biz. Metodlarının ayırması şunda uk aşıklandı. Mişka üz-üzün kursatu işin kullanma bilen resimler tupladı hem bulmesinde utırıp teoriye getirdi, min avilman süzün hatırlayım, Mişka'nın familiyesi bilen tura kilgen. Min şangı arindağa aldım hem şangı lifatına kittim. Talant turunda, sir. Mina seyahat başlanu bir uşadı. Şangı lifatından şığuda, in yuvarıda, tal kırında üzüp, bürküt uyası kibit kafe baridi. İşte, kufi koyulgan, tışta, kuyaş bilen jılatılgan yestinadan, kişiliksiz maturlık peyzajı yıraklarga hem azka suzılgan. Bu kriminal tallarda yaşagan altın sovet yaşları, akak kadzor olimpiya bazası idi, hem mından işip kilip şıkmasa da, jılınu işin kufisina balzam yaki arakı istediler, hem, tışka şığıp, üzenlikke matur itip kisiştiler. Anları altın yaşlar lifutka uyağa kayttılar hem triktağı hurlıklı tesirleri bilen ortaklaştılar. Ka, eybet, altta tügül, elbette. Eyi, hem Tatarlar tügül. Mında timra yakta şuğu barma. İnov hiterlik tınlat, nihayet, min şangı şuvarga kiriştim, mının işin min bir şınaya kufi içtim, tışka şığıp, şangılarını ayakka beyledim. Bu minim teoriyege ımtılığımını tamamlay. Anları ul talantka tüştü. Min iterdim de yığıldım. Bir nişe sekund içinde bütün tau mina zor hürmet bilen karadı, kurkuğa eylendi. Anları, yakşı tizlikte, min taşlarga taraldım hem kusmuska cihazlar taratıp, peyzajcaya başladım. Bir arinda şangısı mina in tübünden kitirildi, ikincisinden min, ayağımdağı yarık bilen, tau başına mindim,
Vertikal kina alpinisi kibik. Bir saatten soň men dostum Mişka, öz-özün körsätü üçin kullanma bilen karavatta oturgan awylmanny üzleştirgen bölmege kirdim. İkinci günni erte bilen men uyaga, bu ýola şaňgysyz aýlanyp gaýtdym hem bilge minip Kafkaz diapazonuna karagan kuyaş bilen jylytylgan Yestinaga oturdum. Kanki Timra yakta idi, lakin miňa 18 ýaş idi, hem meni jiddi renjite alırlık aybirler az idi. Min üzüme lezzet birdim, şangı şuuru derecesine karamastan, mında koyulgan bazan birlen kufi içtim, hem altın yaşlar üzenlikke şista yollar yasap, şangı lifıtına kiri kayttılar, şiklenip. Naşar tügül, lakin. Alga taba alt tavları turunda. İki kız minnen, suzılgan, yarık ayakları bilen yestinaga oturup, nige timra yakta yürmevimni sırağaş, tilim avtomatik sözün çıkardı. Eyde, dedim min, mında şangı şuğu bar mı? Kanikullar ahırına kadar, kelteler kibik, min akak katzır kuyaşında hareketsiz bastım, hem alar mini bit hürmet ettiler. Barlık semgatten. İn mühimi, elbette, dokumental filmler idi. Pushkinski kinoteatrı ul vakitta Rusya dip atalgan. Askı sul yakta kişi zal, hem bu zalda Lenin'nin 1916 yılda Zürihtagı tırmışı turunda dokumental film bir nişe atna devamında kursatildi. Bu nindi iskitkiş kino idi. Bibirette, 18 yaşında, un kutka işin, siz bu şuzalının sıngı retinde utrasız, yalgız tügül, iliş biyografisi bilen kızıksıngan kız bilen. Magnitofon 25 minut şaması işledi. Minim temim işin biraz kıska. Alar işin yaktılıkını bütünley kabızmasak yakşırak bulur idi. Şulay da, yana sessiye şunda uk başlandı, hem mınday mağarif işine un kıkık sarıf itu kızganış tuhil. Akademik pallıf eksperimentları bilen tulasın şekilişip, ilişinin zururihtağı tırmışı turunda iske alu mina uzak yıllar ireksiye birdi. Mandelstam min familiyeni bile idim, hem şağır kitapxanesi nnen zengar, bızılgan kulem kitap kiştesinde basıp turdı, lakin hazırgı vakıtta barısı da minin aşa ütken kibik idi. Mandelstam şiirlerin işittim, şınlapta işittim. 1977 yılda Svirminnik tiyatrının yaş aktyörü hem tabakıf studiyesi okutuşısı Konstantin Raykin'nan. Kilesi gasırlarının şartlaşı batırlığı işin. Kostemini bizge repetitsiye pratsisin misyanir işi bilen birleştirip okudu. Hatırlim, ul mini Pushkin yazmışı hem Mandelstam yazmışı bilen gadi şağıştıru bilen kıynadı. Sovet Pushkin'nin ikiyüzlülüğü, şağırını izerlikleген patşa rejimine inuettiyle. Hem yırak gümumileştirüler. Hem kukregindegi salkınlık sinin kaysı ilde yaşavınını ekrinle panlaudan. Bılar barısı da ul yıllarda buldu. Konspirator salbulaşu tabakirka plastaşım, Ovleto Pilina. Ul Rışinski piyasasından lirik üzükte Valentina uynadı, hem kupı studentlar, hem, minimşe, ukutuşlar, partneri uranında bulurga tilerler. Ovle bik yakşı idi. Hazır ul seksual müracaat dip atala, biz bu sözünü bilmi idik, kuplep hem vaklap satudan ulebiz. 18 yaşında bizning yaratkan tipila tanılgan dissident uluna ilendi. Mehabbet işin tülerge kirek diler. Yetim hem matur reyittuftan kilgen Rus kızı, Yahud refuzini ulu bilen bulgan mehabbet işin taşlamalarsız tüledi. Ön titmişinşi yıllar azağında, ama hazirgi halge nigizlenip tula söz bilen yuridik yerinin yaşav urunun tirkevden baş tarttılar. Situasiyaga kilgende, Sovet hakimiyeti başına kadak tidi. Ole 9-şı ayda idi. Tirkelüden baş tartu vatandan sıngı gafu buldu. Sıngısı, bala tudru yurtından kaytkaşanı kütken uvir yamalıkları. Sovet hakimiyeti olega hem anın irine kiterge rıhsat itilgenlerin haber itti, lakin alar mını tiz işlerge tiyiş. Alarga iki atna birdiler, hem alar kittirler, 17 günlük bala bilen, eybirleri yok diyerlik, bir nerse de yok. Biz olka bilen salbulaşu işin yaşırın revişte jayıldık, bir-biribizge sınıftaşıbız bilen huşlaşırga kuştuk, lakin biz dissident iribiz turunda bir nerse de bilmiydik. Biz sıra o repetitsiyesi yasadık. Kup istansiya operatörü tabakı Folik Pavlovich işten baş tartırga bilmiydi, hem grafik kesilişi anı tuktata almadı. Tabakıf Praga'da uynay, Tabakıf Helsinki'da rejissiyur, Tabakıf Ştatlarda ukıta, Mihalkıf birlen filmlarda uynay, kurslar ala,
Сауырымынни тарижи сейурлык итә, һәм булар барысы бер үк вакытта. Балалайкин һәм Кот пьесасында ул титул ролен уйнады, ләкин сәхнәдә икенче акта гына күренергә тиеш иде. Сауырымынни Табаковның пионерлар сарайыннан бер минутлык сәяхәте иде. Табаков, әлбәттә, кушылды, һәм бер көнне ул комбинацияны тәмамлады. Шуңа күрә без Ступани Лейнда утырабыз, Павлик Павлович класс укыта, эскиз, анализ. Вакыт-вакыт процессны туктатмыйча, ул телефон номерын җыя һәм тыныч кына кабул итүчесенә әйтә. Бу Табаков. Текст нәрсә ул? Ул Сауырымынник сәгате дип атый, һәм хатын-кыз аңа сәхнәдән тапшырудан ишеткәннәрен кабатлый. Тагын бер эскиз Табаков безгә әйтә. Анализ белән алып китәләр. Кыскасы, Олег Павлович тагын бер тапкыр телефон кабул итүчесеннән нәрсәдер ишетте, шуңа күрә, хушлашмыйча, ул пулья кебек ишектән очты. Ялгышмасам, бу аның чыгуына җавап иде. Заманча Салтыков Схедедрин сүзләре буенча, шул ук исемдәге спектакль баштан ук куркыныч предприятие иде. Империал туктау чыры белән бик күп охшашлыклар кинәт үсеш алган социализм чырында барлыкка килде. Ләкин Георгий Толстоногов тәҗрибәле тактик иде һәм кискен почмакларны мамыкъем белән каплый башлады. Алар драматургия язарга Сергей Михалковка шалтыраттылар. Чынлыкта, егемен язучыдан әдәби тырышлык таләп ителмәде, театр үзе сәхнәләштерде, Сергей Владимировичка Кызыл Баннер исемен куркынычсызлык сертификаты итеп бирергә, соңра авторлык хокукын алганнан соң. Бу лауреат кул куйган нәрсә. Соңрак килеп чыкканнан соң, ул бераз игътибарсыз иде. Михалков спектакль презентациясенә килде, бүләкләр белән эленде, бу бөтен яклы абаруна өлеше иде. Толстоногов, гадәттә, комиссия белән очрашуга җентекләп әзерләнгән. Сәхнә көзгесе өстендә метр озынлыктагы хәрефләр белән язылган. Салтыков Шедрин булмаса, XX гасырының икенче яртысында Русияны аңлау мөмкин түгел. Мгырки. Димәк, заманчалык турында сораулар юк. Ләкин инспекторлар тәҗрибәле калачлар иде, һәм алар бер чакрым ераклыктагы ирекле фикер исен сизә алалар. Аларда сораулар бар иде, спектакль барган саен, бу сораулар әкренләп җавапларга әверелә башлады, оештыру нәтиҗәләренә булмаса. Тикшерү тәмамланды һәм ярым буш залда утлар кабызылды. Ярар башкаручыларның берсе, ниһаят, тынлык белән әйтте, бәлки автор нәрсәдер әйтергә телидер. Залда Салтыков Схедедрин булмаганда, барысы да Михалковка мөрәҗәгать иттеләр. Социалистик хезмәт герое, көтмәгәндә антисовет әсәре авторы булып чыккан, заказлар кигән, ләкин йолдызларның винтовка була алуын инде аңлаган. Сергей Владимирович хакимият кабатлады, спектакльдә сездә нинди тәэсирләр бар? Михалковтан калдырды. Әйе, диде ул. Патшалык бер кайчан да андый кыйналганы юк. Тор, ләгънәт белән маркалы. Бәлшевиклар спектакле тәмамлангач, халык комиссарлары советы тулы көч белән торды һәм интернационале җырлады. Сауырымынник аудиториясе дә торды. Кайда барырга? Ләкин, мин, яш ахмак, тордым, хәтеремдә, чын күңелдән. Ләкин минем дустымның әтисе Владимир Карамурза тормады. Берничә минуттан, Маяковский мәйданында, ике кеше аның янына килеп сорадылар. Нигә тормады? Карамурза аңлатты, һәм ул кулга алынды. Бу сәнгатьнең тылсымлы көче. Тынычлык кына. Мин интернационал турында белмим, ләкин теләсә кем бүген СССР гимнының Ринегтон сайтында таба һәм кәрәзле телефонга шалтырата ала. Тыныч музыка бүлегендә. Кайда? Вокзал буфетында, сәшүтчикта, бер хатын басып торды һәм ашаган банкадан калган кисәккә карады. Кайда? Дип сорады ул. Ни? Бармый аңламады. Мин әйтәм. Кайда? Мин инде бөтен диярлек ашадым, ләкин әле дә чүпрә орлыгы юк. Белмим, диде бармай. Минем барлык кешкәләрем дә орлык-орлыклары белән. Димәк, кесе юк. Мин ашыйм, уйлыйм. Кайчан булачак? Кара, бәлки ул ахырдадыр, дип дәртләндерде симпатизаторларның берсе. Нигә карагыз, бер нәрсә дә калмады. Хатын йөрәгендә кычкырды. Котыр юк. Минем әти бу диялык сүзләрен яздырды. Ел 79 иде. Гомумән, кесе орлыгы булмаячагы аңлашылды. Бу сәламәтрәк.
Radyo İnjinerlik İnstitutunda sanagat gimnastikası ütkaru işin instruksiyada. Stukka formalaşuva zimrilmesin işin urunda yeveru kunigüleri urunana ayaklarığızını kullanmayışa urunda yeveru kunigülerin işlegiz. Zaman ahırı stukka formalaştıru hamanda yığılıp tüştü, nigizler ayak astında kaltırandı. Sıvırımınlik tiyatrında Andrei Vaydanın Mermer Kişisi filmin tüngü kursatu buldu. Tula yurtlarga kunikken zal sıydırışlıydı. Коммунистлар партиясы белән алданган һәм хыянат иткән эшче егетнең хикаясе Мәскәү үзәгендә төнле һәм бер тапкыр булса да, ләкин тулысынча законлы. Ел, мөгаен, 83 булган, ничек кенә булмасын, Горбачевка кадәр. Совет хакимияте безнең күз алдыбызда ярыла иде. Корышны ничек кисәләр 80-нче еллар башында, бер ЕТИС студенты үзен Николай Островский музеенда төнге караучы итеп яллады. Студент ахмак түгел иде. Эш йокыга киткән кешене кыйнау түгел, туры мәгънәдә, хезмәт хакы 70 сум, аскы катта актерлар йорты рестораны. Ләкин, боларның барысы белән генә шикләнми, куркынычсызлык, студент Николай Островский караватын Туирскаядан ресторанда җыелган вакытта фахишәләргә арендага бирә башлады. Бер сессиягә 3 сум. Кешегә бер тапкыр бирелгән тормыш турында язылган карават. Студент өстәмә акча эшләү белән мәшғул иде, метафора үзе бергә җыелды. Йорт ресторантларда телгә алынган ресторан безнең кадерле актерлар йорты өлеше иде. Бу йорт 1988 елда коточкыч утта янды, ләкин бүгендә сәүдә галереясының пыяла кубы аша мин ул коридорларның һәм яшәү бүлмәләренең рухларын күрәм. 70-нче еллар ахыры. Дәвид Самойлов шигырь укый, кечкенә, көчле, зурлаучы стакан киеп. Алар яңа нәрсә сорыйлар. Ул берни кадәр вакыт кәгаз битләре аша уйлана, бу. Ләкин аннары, ескрипка һәм виола өчен дует. Бу классик шигырьнең беренче спектаклен ишеттем. Самойловның җиңеллеге. Нигә сез, Мәскәүле, Парнуда яшисез? Икенче пауза. Сезгә шаярырга рөхсәт итегез. Сәмән Самойлов көн сайын башка хуҗага кунакка килгән инглиз лорты турында анекдот сөйли. Алар торбалар тарттылар, куфе эчтеләр. Шулай итеп, 20 ел рәттән көн сайын. Аннары бер көнне кич 6, уланда юк. Кичке 7, 8. Сәгать 9-да куркуга төшкән хуҗа атларны чабарга куша һәм нәрсә булганын белергә бара. Дусты өйдә бер үзе утыра, торба тарта һәм куфе эчә. Әфәнде. Нигә сез безнең белән түгел? Нәрсә булды? Беләсеңме? Мин туйдым. Залдагы клуб арган, бөтенләй инглиз адресында түгел. Тагын бер кич, бүтән классик, Рита Райт Ковалева. Тәрҗемәче, аның өчен сүз җитми. Салингер Холден шундый искиткеч, тере рус телендә сөйләште, монда бер кайчан да күрелмәгән. Ул якын белгән кешеләр турында сөйли. Улы да, ана, бре, усип. Һәм вакыт тавышы сулышыңны алып китә. Менә ул, сезнең янда, бер генә читтә. Бүген язучылар арасында кемгә ышаганын сорагач. Рәсәй шагыйры Джозеф Бродский, хәзерге вакытта Швециядә яши. Рита Яковлевна география белән хата ясады. Бродский Швециядә иде, ләкин әле дә АКШта яшәде. Мин боларның барысын соңрак белдем, аннары, минем уйлавымча, Джозеф Бродский. Ел 78-нче. Маршал Криланус мин театр картышкасы белән театрларга кердем, ләкин галереяга бармадым, ләкин, караңгылыкны көтеп, мин кибетләргә юл тоттым, анда һәр вакыт бушлай резервацияләрдән буш урыннар булган. Шулай итеп, мин Моссовет театры кибетләренә эләктем, анда Ереван театры Шекспирның Криланус әрмән телендә русча тәрҗемә белән уйнады. Караңгы юл буйлап йөрдем, алдан күргән буш урындыкны таптым, утырдым һәм наушник эзләгәндә кулларым белән йыгыла башладым. Тукта, диде бераз аксент белән тавыш. Һәм син. Мин пышылдадым. Миңа кирәкми. Мин наушниклар салдым. Хурен Ибраһимен искиткеч Криланус иде, зур, дәртле. Тәнәфес вакытында утлар кабынды, һәм, әлбәттә, Мәскәү әрмәннәреннән торган бөтен кибетләр кинәт минем якка борылды һәм баш иеп, елмаеп, кулларын күтәреп сәлам җибәрә башлады. 5 секунд чамасы вакыт эчендә мин әрмән җәмгыятеннән мондый мәхәббәткә лайык булу өчен нәрсә эшләргә кирәклеген искә төшерергә тырыштым, игътибар билгеләренең миңа түгел, ә янымдагы кешегә,
Наушник бирген кишиге. Мин бурылып карадым. Бу маршал Баграман иде. Мин ничек Палестина кашагы идем, бу минем белән 1977 елда булган. Режиссер Колосов хатыны, халык рәссамы Касаткинаның совет корреспонденты булып, Бейрутта ничек үлүе турында телевизион фильм төшерде. Бейрут Троицкий юлында табылган, шундай җимерекләр булган ки, бомба кирәк түгел. Без берничә төтен бомбасын утка тыптык, һәм менә Бейрут. Мәдәният институтына Палестина кашаклары арзанрак алынды, һәм язның ачык көнендә, 3 сумга, мин тәмәке тарту харабәләреннән тротуарга берничә тапкыр йөгердем, һәм минем аркамнан халык рәссамы Касаткина Израиль армиясеннән үлә һәм тагын. Израиль хәрби хезмәткәрләре мәдәният институтында директор ярдәмчеләре тапкан берничә зур грузин иде. Генералем, гомумән алганда, бик дөрес кино булып чыкты. Атма. 1970-нче еллар азагына табакы студиясе популярлыкның иң югары ноктасында иде. Капкадагы хакстерлар безнең чыгарылыш спектакльләренә 5 сумга пас саттылар. Табаков театрдан курс ясарга хыялланган, ул барлык ришатларга басым ясаган, һәм бер яхшы көнне студия подвалында мәдәният министры Петр Нилович Демишев тайда булды. Аның тышкы кыяфәте пейзаждагы үзгәрешләр белән алдан булган. Иртә белән Чаплыгина урамының барлык подъездлары блюкланды, һәм тышкы аш вакытында Демишевс куркынычсызлыгы килде. Суслов һәм Андроповтан кала, Петр Нилович кемнән сакланырга тиешлеген күз алдыма китерә алмыйм, ләкин ул шулай булырга тиеш иде. 9 балалары безнең подвалны яулап алдылар, урындык астына мендиләр, вентиляциягә каздылар, бизәү складларын урладылар. Аларның 6-7-се бар иде, күрәсең. Берсе иптәш Демишев ял итү өчен сакланган бүлмәгә керде һәм аны Кремль стандартларына китерә башлады. Ул көзгеләрне сөртте, кара күстәл куйды. Кичкә кадәр бу бүлмәгә су һәм җимешле суыткыч чемодан китерелде. Әтс һәрбер шабдалы айрым салфетка белән төрелгән иде. Мин бу коммунизмны үз күзләрем белән күрдем. Иптәш Демишев, подвалдан чыкмыйча, иптәшләре белән Санкт-Петербург төзелешендә сөйләшергә тели, киләчәктә граждан киеме булган кеше безнең телефонга нәрсәдер эшләде, һәм телефон үзе сөйләшә башлады. Исеме. Студент Леша, хәзерге Русияның мактаулы артисы Алексей Якубов, өйгә шалтырату өчен телефонны алгач, дошман ират тавышы белән кабул итүчесе аны куярга һәм бүтән кагылмаска кушты. Сакчылар арасында иң олысы зур иде, әйтергә кирәк, мангалуид тибындагы сөйкемле егет. Бу спектакльнең директоры Константин Райкин аны булачак спектакльнең үзенчәлекләренә әзерли башлады, һәм без Маугли уйнарга тиеш идек. Алар туры залга йөгерәчәкләр, һәм шул вакытта утлар сүнә башлаячак, дип кисәтте Райкин. Аларга атмагыз, зинһар. Аннары аркандагы ярым ялангач кеше өстән ушачак, бу шулай ук үтерү ымтылышы түгел. Бу кеше елмайып башын салды. Аннары тамашачылар җыела башлады. Петр Нилович һәм аның партия бандасыннан кала, ул кичтә залда очраклы кешеләр юк иде, әниләр, әтиләр, туганнар һәм дуслар гына. Ишек төбендә басып торган Дрызнин сакчыларга кергән һәр кешене үзе белән таныштырды. Ул драматург Малягин игътибарына килде, без аның пьесасын ул вакытта репетицияләдек. Бу безнең автор, диде Дрызнин. Киплинг. Кирегез. Мин һаман аңламыйм. Сакчы шаярттымы, юкмы? Спектакльгә якынрак, гражданнар киеме кигән кешеләр активлаштылар һәм чиратлашып хатын-кызлар кием бүлмәсенә карадылар. Аннары алар тиешле пункетларына киттеләр. Берсе ишек алдында калды, икенчесе сәхнә артында, өченчесе. Бу өченче, борыны сынган һәм томаланган күзләре белән, дөресен әйткәндә, шомлы тәсир ясады. Ул беренче рәттә үзәктә утырды, һәм мин иптәш Демишевны миннән сакла яшагын шунду каңладым. Мин биографиямның бер драматик ситуациясен искә төшердем. Тыйнак буйлы булуым аркасында, мин барлык масса күләм күренешләрдә алда идем. Шулай итеп, әкрен генә күзләремне күтәрдем, бүтән студия бүреләре белән бергә, бер секундтан соң алар тамашачыга таба ашыга, мин 9-дан сугышының күзләрен күрдем. Алар тулы сугышка әзер иде. Безне 3 метр айырдылар. Демишев кроше артында утырды.
Мин Райкинның куркынычсызлык бүлегенең бүре һөҗүме турында кисәткәнен хәтерлим, ләкин ул моны кисәттеме? Мин аңладым, хәзер моны экспериментал рәвештә табармын. Мин симметрия куркыныч белән тулган Лиша Якубовның күзләрен күрә алдым һәм бөтен көтү политбюро әгъзасына таба ашыкты. Мин ничек яшәгәнемне әле дә аңламыйм. Бу 1980 ел иде. Без дан һәм ирек теләдек, бүре кебек еладык, маймыл кебек сикердек. Аудитория караңгылыгында, өченче рәттә, химия белеме булган мәдәният министры Петр Нилович Демишевның стаканнары ялтырап торды. Табаковка театр бирелде, ләкин бу 7 елдан соң бөтенләй башка чорда булды. Умен һәм Джессика. Унем бер көнне Бродвейның танылган парлары Джессика Тенди һәм Умен Крунин Снуфбоксва, шулай ук Мавлига килделәр. Алар Румео һәм Джульетта сугышка кадәр диярлек уйнадылар, һәм 1980 елда СССРга гастрольләргә килделәр, һәм бу аларның сәяси чынбарлыктан берни кадәр бәйләнгәннәрен күрсәтте. Олы яшьтәге Бродвей кешеләре безнең тамашаны бик яраттылар. Кечкенә Джессика, йыртып, тагын яш булырга һәм безнең белән уйнарга теләвен әйтте. Умем, озын буйлы, чыбыклы карт, күпкә практик кеше булып чыкты. Ул барысында сатып алуын әйтте. Бу сүзләр белән Крунин әфәнде бармагын безнең студия тирәсендә әйләндерде, барлык реквизитлар, студия кешеләре һәм Табаков үзе белән. Аннары Крунин әфәнде тәкъдим ясады. Америкага күченү, Бродвейда 1 ел, Европа гастрольләре. 1980-1980 ел. Афган, Мәскәү Олимпия уеннарын байкутлау һәм Совет һава көчләре инде атарга әзерләнә иде. Корея очкычлары. Олег Табаков, бу чынбарлыктан азрак аерылып торган кеше, Бродвей хыялына йомшак кына искәртте, ул бик күп совет студентлары белән Америка Кушма штатларында даими яшәү өчен киткән авырлыкларны алдан күрде. Умен җавап бирде. Авырлык юк. Мин дәүләт департаменты белән килешүгә ирешәчәкмен. АКШ дәүләт департаменты, эш вага. Бу Мартин килүче комиссия нәрсә икәнен белми иде. Олег Табаков, хезмәттәшен шардагы хәл белән таныштырды. Америкалы, политик мәгълүматлардан кайгырып, безгә ниндидер бүләк бирә аламы юкмы дип сорады. Табаков намус белән җавап бирде. Бәлки. Берничә айдан соң Олег Павловичны Америка илчелегенә чакырдылар һәм Крунин әфәндедән бүләк бирделәр. Люкс тавыш белән идарә итү панели. Бу патша бүләге студиягә озак еллар хезмәт итте. 20 ел чамасы вакыт узгач, Джессика Дейзимис йөртүдә төпрле өчен Оскар яллады. Ул инде 80 яшьтән узган иде. Аның үлеме һәм Умемның үлеме турындагы хәбәр, ул күптән түгел бик карт булып үлде, мине көтмәгәндә бик күңелсезләндерде. Тормыш яхшы кешеләргә туры килә. Джинс, булырга. Бродвейда 1 ел урынына Совет хакимияте безгә Венгриядә 2 атналык гастрольләргә рөхсәт бирде, аңа түбән баш. 1980 елның май айының соңгы көннәрендә мин Будапештта йөрдем, күктәге мамык кебек ирекле. Миңа Будапешт ошады, ләкин көтелмәгән ирек миңа тагын да ошады. Мин мөмкин кадәр адашып, тәрәзәгә джинсы стаканнарда урнашкан кибетне очраттым. Табада төшкән Подолск самострык түгел, ә табигый Америка лифи. Минем яшьтәшләр минем хисләремне алга табада аңларлар, ләкин мин аны яшьләргә аңлатып бирә алмыйм. Джинс. Мин кесәмне кесәгә тыгып куйдым, минем бөтен нечкәлекләрем кунакханәдә калды. Йөрәгем тибеп китте, ләкин интеллектым сәгать кебек эшләде. Мин иң якын почмакка атладым һәм урам исемен яздым. Мин Джинсыга кайттым һәм өй номерын яздым. Мин картадагы урынны ачыкладым һәм отельгә ашыктым. Мин кесәгә фуринтлар белән йөгереп чыгып, тәрҗемәче һәм җитәкчебез Катаринага йөгердем. Әй, Виктор. Ул бик шатланды. Сез монда булуыгыз бик яхшы. Без музейга барабыз. Эльгрика, Гоя. Нинди Эльгрика, Лифи синажлары. Мин Катаринага хәлнең экстремаль табигатен мөмкин кадәр яхшырак аңлаттым. Иртәгә джинсы, дип җавап бирде ул. Аннары мин Катаринаны куркыттым. Иртәгә булмаска мөмкин. Нишәп юк. Мавьяр хатын-кызның күзләрендә борчылу ялтырады. Бәлки мин Варшава килешүе планнары турында берәр нәрсә беләмдер. Нигә иртәгә Будапештта джинсы булмас? Ләкин мин генерал штат кешесенә охшамадым, һәм Катарина тынычланды. Бул, диде ул ышаныч белән.
Ertaga jinsi bulaşak. Hazır, muzi. Medeniyetli yigitnin abruyu minim işin kadirli idi, hem min birdim. Min muziyga kirdim, hem bu ilgiriki buylap yürdim, hem meşiler minim yüregimde tırnap turdular, min uyladım. Almam. Alar tartıp alırlar. Yabırlar it. Lakin Katarina Driseyte, jinsi ikinci künni Vingriye'de bulaşak. Evriyer pışmakta hem siz dilegenşe. Min alarını 15 yıl kiyip yürdüm. Bu da kış bu seyahatte mini tan kaldırgan eybirler arasında tüngü kibit işikleri aldında kibitler sütü hem ikmek ikmekleri bar idi, alar sınırak kilip jitken magyarlar ihtiyacı işin, alar yanında basıp turgan kaseleri bilen. Bu kommunizm mirası idi. Tünle aşık bulgan kışkına şahsi restoranlar mini gajeplendirdi. Tırmış kişki tuğızda tuktamı digen uy minim canımını savip bulmagan jılılık bilen jılıttı. Siz yaxşı eybirlerge tiz iyileşesiz, hämeti enisinden ayırılgan malayının kımsızlığı bilen min tün ortasına kuştum. Minim furintlar bir şınaya kufi hem sandviş işin güne jite idi, lakin şau bik zor idi. Günlerden bir günnü, kişki unbirler tiresinde min kafida oturdum, yaktırtılgan dunayga karat, kağazga yazdım, kinet min gadeti bulmagan tınlıktan uyandım. Min tire yakka karadım. Kafida bir kimde yok idi. İdenler yoğulgan, urındıklar üstel üstünde ayakların kütarıp durdular. Kanefi şulay ukpadiyiz aşa suzılgan arkan astında basıp durdu. İki hatın kız, huja hem ofisiyant, seşuçikta tınış kına sileştiler. Min sırao bilen şaltırattım, huja bike gayıp bilen kulların kütardı. Kafe kupten aşılmadı. Alar mini küttiler. Min yıladım diyerlik. Мәскәүдә җыештыручылар ябылганга ярты сәгать кала кунакларның борыннары алдында изле шүпрәкләр селкете башладылар. Корольне сарайлар уйный. Бу да төште, гомеремдә беренче тапкыр, мин хөрмәткә лайык дип уйладым, нәкъ шулай, бу дөньяда булганга. Минем Польша оппозициясе белән элемтәләрем ул вакытта миңа 20-нче яшьләремдә иде, һәм минем бер дус кызым бар иде, һәм мин аны яраттым, Bu mina anın barlık dostların tilemedi, hem şul uk vakıtta mitradağı hem uramdağı büten kızlar. Marx aytuvınşa, temperatura mağarif bilen antagonistik karşılıkta idi. Mağarif jindi. İtem bu, elbette, bik iski idi. Tügel kulunu al hem eylen tügel, Gümümen alganda, katlitlar ayırın kile deygen gadi ibdiye mini yaşligimnin azagındağına kişirdi. Bu da kıştağına. Biz Buda'da, sosyalistik lagir yaşları bilen tulgan Kamsamul kunakhanesinde yaşadık. Bir yakşı kiş min bir matur hanım bilen disikıtıkıda biydim, hem tizden Dunay yanımdağı tüngü paritka biydik. May ahırı hem bularının barısı. Tüp umuş, hanım Rus dilin anlamadı, hem min palyakını anlamadım. Mina Tarkovski hem Lubimov turunda siyleşirge tura kilmedi. Kız bilen biz barmaklarımız bilen bildik, İrtege ul zitsin purtuna kite, hem barmaklarımız ise plevler bilen şitke kitmedi. Şul tünnen min bir nişe palyak sözün bilem, minimşe, in mühimi. Min bütün kışım bilen uylanıp, Moskova'ya kayttım. Baş miyin indidir terbiyevi kış kuydu, lakin yürek gayıpını tanımadı. Min üzümnün uayımsızlığıma gajetlendim hem min tulumuz kılavşı bulurga tiyiş dip uyladım. Lakin minim yüregim bəxitli idi. 6 aydan son, Hanım mina hat yazdı, kağılgan, yabık Rusça. Minim eti eniyim bu hatını Transbaykaliyaga jiberdiler, anda başka kullanını kurmişe, vatanım mini jiberdi. Siyasi ofitsir yarışın kıbrın aldında zengar Rus bulmagan konvertni silkitti hem minim Polşa oppozitsiyesi bilen ilimtelerim turunda bütün haqiqatni sıradı. Bu 1980 yılının dekabri idi, minim hanım yaşagan zitsin purtı iş taşlau vakıtında, Polşa Sovet askerlerine kirudan iki adım yıraklıkta idi. Eğer de min romanis bulsam, min bu asker urnaştırını uylap çıkarır idim, hikaye gireyi, Sovet tanık yurtuşisi formasında, anın bilen uşraşır işin. Lakin min romanis tuvil. Kaytu adresi bulgan zengar konvert üstel tartmalarında kayadır yata, siz yaza alasız, hatta yurte alasız. Adres uzgermegen dip uylap karayık. Oğlu yaştagi hatın kız sizning bilen uchrashirga shiga, belki artık salmak, belki yemsiz. Shulay da, Allah saklasın, biz siyleşe başlaybız. Nerse turunda. Qar. May 1980, Budapeshtdagi tünge parit, nishke salkın barmaklar,
Bir nişatıp palyak sözleri. Yaxşıraq bulmaz. Transbay Kaliyada abzinin xiyalı may ayında Budapeşttağı tün minim turmışımdağı sınğı romantik epizod bulurğa mümkin. 1981 yıldan başlap, Leninin Transbay Kal ordini, ana balası, xərbi rayon. Min mında bir nişalay. Min az yoklayım, naşar aşayım həm üzümnün bilgişlikten tış təvlik eylənəsində işliyim. Mini tirdip sanarğa biraz suzılır idi. Anları bir künni min patrulden kazarmığa qaytıp, arttan tanış hatın tavışın işittim. Min bırılıp qarayım. Serjantlar hem babaylar televizor aldında utralar, hem televizorda bu qasırdan bulmağan kişki külmekli matur yaş hatın bütünləy tanış tavış bilen nərsədir eyti. Bir neşə sekundtan sınğına anlayım, televizordağı maturlıq Lina Mayurla. Ey, min eytim. Linka. Babaylar bırılıp qaradılar. Televizordan közlerimni ala almadım. Mayurga hem büyük Mark Prutkin Dostoyevski'nin abzinin hıyalıın oynadılar. 6 ay min kampaniye tuvaletinde yaşadım, anda urinallarını umarta bilen şiş tarttım. Anın tavışı mina yırak tuğan sivilizasyadan kara kinlik aşa kilip jitken signal idi. Soldat. Dip sıradı kartlarının birisi. Kaysı Linka. Mayurga, dip anlattım, barmağımını ekranğa kürsetip. Min televizordan yırak kite almadım. Bu kislarut maskasından. Babaylar ekranğa qaradı. Zinhar işin, Prinis. Ak külmekli uzun boylu, şiber hatın kız tüben, matur tavış bilen eytti. Siz anı bilesiz mi? Dip sıradı kart tayınır. Eyi, dip cevap birdim. Biz birge okuduk. Babaylar kabat ekrandağı hatın kızga hem mina qaradı. Siz vintsiz, babaylarının in kuzatuşisi kürgenlerin şağıştırgandan sın temamladı. Dürüsün güne eytkende. Ant ettim. Anın familiyesi nişik. Babay kuzlerin kısıp aldı. Mayurla, dedim min. Mayurla, kursatilgen babay. Eyi, erikli, soldat, dedi babay. Televizordan. Realitiyam şınbarlık bilen komandir fantaziyesinin turu kilmeu işin şınbarlık jazağa tartıla. Min televizordan kittim hem, bağana artına yaşırıp, tuğan avazımını qayğı bilen tınladım. Televizorının birinci ilişi tamamlandı, hem kreditler ekran buylap yüzüp kittiler. Zina, Yelena Mayurla, soldat. Babay kırgı tavuş bilen kışkırdı. Mina, min yugürüp kilip taburritalar yanındağı bağana da basıp tırdım. Kartayganlar mina ışanmadılar, bulgan ışırakta, rahatlanıp. Siz anışımdan da bilesiz mi? Kampaniyedegi in mühim babay nihayet sıradı. Dürüst, dedim min. Biz birge okuduk. Siz anın bilen mi? Diyalıq dürtünşi turğa kirdi. Alar bu hikayege ışanmaylar. Lakin, zabğı imde 6 ay yaşagandan son. Lenin, min üzüm bularının barısına da ışanmaydım. Güzel hatın, dedi babay, mini kuzları bilen tişip. Bik, dip rastladım. Babaylar mini kızıksındırıp tikşirüne devam ettiler. Yavuz Şişim Vaha Kurbanov, demobilizasyanı bırşıgan sırauını işitkenşi, tağın yartı minut ütti. Sin anı tırttın mı? Nok, dip min namus bilen haber ettim. Ümitsizliknin ağır izolatsiyesi kazarmı aşa ütti, hem demobilizasyaya hizmetkarları minim bilen kızıksınuna yuğalttılar. Minim kibik ahmak bilen söyleşirge bir nerse de yok idi. Bar, soldat. İn mühim babay aşılanıp eytti. Bar, hizmet et. Kadit Krimov Lenin isimindegi zabğı hizmeti minim turmışımını in gadi yol bilen tamamlay alır idi. Biz anda daimi üleydik. Lakin rulitta mina tuktamadı, hem min bu Martin komandirovkası tesirleri bilen tulup ige qayttım. Biraz sonra qaytu turunda, lakin hazirgi vaqtta, kursant Krimov turunda. Lakin, min baştan başlayım. Armiya, gadatta, estetika işin urun tügil, lakin minim ışraqta ayırma bütünlay tragikumik idi. Şitağa kadar minim sovet kişileri turundağı tesirler birinci şiratta Moskau intellektuallarına, Ati Aniler Bayraminden hem Tabakov studiyesine nigizlengen idi. İgilikli Oleg Pavlovich, bizni patvalga kim kitirgen bulsa, bizni birinci balalarına pampirslay. Moskau Sengat Teatrının birinci direktörü Pavel Markov, Миша Панин, Булгаковның театр романынан матем күзле егет. Катаев безгә аның бриллиант тажын сынады, бу хикаяның тілдән версиясын бик яхшы хәтерлим. Ким һәм Кутжава килде. Лососки снегбокста жырлады.
Мин әйттем, алар әйткәнчә, авырта ярылуга, мин бүтән юл белән эшли алмадым. Аның муенындагы тамырлар шишты һәм сызгырган тавыш белән сузылды, йөзе кызарды, хәтерлим, бу аның өчен бераз куркыныч һәм хәтта куркыныч иде. Ләкин феноменның уникальлеген аңламаган кебек иде. Лососки һәм Лососки. Без үзебез монда генийлар. 18 яшендә кем генийи түгел. Алар хәтта бераз үпкәләделәр, 2 сәгать җырлагач, Владимир Семенович яңа заказлар сериясен үтәүдән баш тарткач. Гафу итегез, егетләр, минем кичтә спектакль бар, тавышым бөтенләй булмас. Владимир безнең студия ишек алдында. Толстоногов, Петербрук һәм Олег Ефремов залда. Аркадий Райкин, Благовещенский юлындагы Костяның шифлыгын алган. Райкин китапханәсе, Чарли Чаплин һәм Королева автографлары белән. Англия. Мин боларның барысында әйтәм, сез Кәримов белән очрашу вакытында кичергән психик катастрофа дәрәҗәсен яхшырак аңларсыз. Язмыш безне 1981 елның кинәт армия кышында бер өстәлгә җыйды. Бу өстәлдә мин һәм Кәримовтан кала, безнең бүлектән тагын 8 кеше чакырылды, һәм аш бүлмәсе үрнәк матурлы мылтык полкының парад мәйданын карады, үрнәк матурлы мылтык дивизиясе өлеше, үрнәк Трансбайкал Ленинда, ана баласы, хәрби район, Шита янында. Леонид Ильич Брежнев кайчандыр бу дивизиядә хезмәт иткән, һәм без аның ахырына кадәр үрнәк булырга тиеш идек, ләкин без көтәргә озак тормый идек. Мин монда нишеп беттем. Барысы кебек. Мәдәният институтында хәрби бүлек юк иде, һәм әти хәрби комиссарга яки бүтән кешегә тән бирергә тырышканчы үләр иде. Кадит Кримовка каршы эскәмиядә аңлатырга кала. Монда барысы да гадирәк. Вызгутлар биеклектә тупланганнар, һәм мин алдым. Юк, әйтү яхшырак, 4-нче Узбек-Үзбәк Азербайҗан вызгут алдым. Бу вызгутның 3-нче бүлегендә мин бердән бер рус идем, гафу итегез. Менә без, 10 кашлы ахмак, өстәл артында утырабыз, һәм, кагыйдәләр телендә, без ашыйбыз. Моннан тыш, 9 кеше ашый, һәм 10-нче, мин, аларга карый. Теоретик яктан, кагыйдәләр буенча, һәр кем өчен ризык җитәрлек булырга тиеш иде, һәм моны катгый, ләкин гадел бригадир күзәтергә тиеш иде. Чынлыкта, хәтта пулы кашханәсе баскычларында да компания-компания сугышлары башланды. Татар-моңгол лавасына керүчеләр юл буйлап таралдылар, ризык һәм ашамлыкларны бүтән кешеләр өстәлләреннән сөрттеләр. Кибетләргә килеп җитүчеләр шунда ук бүленә башладылар, һәм ул инде чиста саванна иде. Соңгы курсант, һәм ул мин иде, якынлашкач, савытта һәм савытларда бер нәрсә дә калмады диярлек. Алла миңа кешене сугарга мөмкинлек бирмәде, һәм яшәү өчен көрәштә мин дип тиз-тизлек белән табигый сайлауга каршы юнәлештә бардым. Хәзер хәтерләгән көнне, савытта һәм савытларда бер нәрсә дә калмады, 9 иптәш, шул ук вакытта, өлешләрен, минеке белән, туктаусыз аппетит белән ашады. Бу тамаша итик яктан тулы иде, хәтта ашарга да теләмәдем. Мин иптәшләремә бер-бер артлы карый башладым, аларның берсе минем карашымны, аннары буш хәлсәне сизгән мизгелне көтеп. Бу хәлдә булган кешенең тамагында бер кисәк булырга тиеш дип уйладым. Аннары мин башымны борып арыдым, һәм мин каршыда утырган кешене гипнозлый башладым. Киресенчә, Кәримов кадиты утырды. Минем карашымны сизеп, ул, мин көткәнчә, күзләрен буш хәлсәгә юнәлтте. Бу минем кеше табигатен белүемнең ахыры иде. Кримов хикмәтне кулына алды һәм тиз генә терсәк белән каплады. Калория өчен көрәшергә җыенмавымны аңлагач, ул тынычланды, елмаеп миңа тыныч һәм ягымлы итеп әйтте. Дик. Бу армия кардәшлеге темасын япты. Батырлык кеше минем дәүләт һәм аның мифологиясе белән шәхси бүленеш кайчан булды. Тәнкыйт массасы, әлбәттә, борынгы вакытлардан нәкренләп, яш үсмерлектән, ата-аналар өстәл сөйләшүләреннән, китаплардан һәм тасмалардан тупланган иде. Ләкин соңгы тәнәфес мизгелен бик яхшы хәтерлим, көн генә түгел, ә төгәл икенче. 1980 елның көзендә йөзләгән Мәскәү армиясенә чакырылучылар, без, шул кыймы кебек, Угрышкая урамындагы шәһәр җыю пунктында 3 көн дивар буйлап яттык, ләгънәт. 3 көн чүп чарашадык, бер-беребезнең исләрен сулап алдык.
Алар 3 көн йокладылар, эскәмия өстендә утырдылар, башларын шул ук урында утыручыларның аркасына ташладылар. Әйдәгез, иптәшебезне мәхәббәт сөягенә салыйк. Исрек пехота капитаны процессны алып барды һәм шатланып көлде. Безне гаскерләргә җибәргән вакытта без барыбыз да ярым бестиал хәлдә идек, минемчә, нәкъ шулай иде. Шулай итеп, Читага барлык итне җибәрү өчен бу двигательләрне җылыткан самолетта алар патриотик репертуар уйнадылар. Эх, батырлык кеше әле сүнмәгән. Стас Намин, чәчәкләр төркеме, еспикердан шатланып күтәрелде. Узак вакыт, түзеп булмаслык көчле һәм үзлексез, Митуянның ынгы мине дөрес эшне якларга, көчле кешене көч белән җиңәргә өндәде. Мин, ач, көчсез, кеше тормышыннан билгесез һәм мәгънәсез куркынычка куылдым. Күрәсең, самолетта, шат патриотик отряд астында, Домодедово аэропортының караңгы ишек алдындагы тәрәзәгә бушка карап, мин дәүләттән аерылдым. Шаһитларның шаһитлеге 3-4 елдан соң гаепләнүче, мин әхлакый бозылу дәрәҗәсен күрсәтеп, Дәүләт Дума депутаты Абельсев Пресменский судында минем автобиографиямнән өземтә китерде. Совет армиясендә хезмәт иттеләр, дип укыды ул, исән калды һәм демобилизацияләнде. Судьяга таба борылып, бу минем өчен шикле тоела, сезнең хөрмәт. Шул ук елларда мин армиядә хезмәт иттем, беркем дә исән калмады. Резерв сержант турында истәлекләр төн калай кашык тоткышы белән иске бәрәңгене суырып карадыгызмы? Мин тырыштым, кичке 10-нан иртәнге 4-кә кадәр, һәм мин уңышка ирештем. Әгәр дә сез яшәргә телисез икән, барысы да уңышлы булыр. 1981 елның кышында безнең үрнәк матурлы мылтыкның курсант тыныч курсанты, йокысызлыктан һәм кимсетүдән акылсыз булып, кухня пычагын алды һәм сержантны куа башлады, улаш бүлмәсендә төнге дежур вакытында иде. Икенче төн, безнең вызгут, датлы ванны тирәсендә утырган, кашык тоткалары белән бәрәңге кабыгы. Пычаклар пулык командиры буйрыгы белән кухнядан чыгарылды. Таң белән ванны кабыгы яшелчәләр белән тутырылырга тиеш иде, һәм без иске бәрәңгене кашыклар белән кырдык, пулыкны иртәнге ризык белән тәэмин иттек, бер мизгел йокысызда, бер генә протез сүзе дә юк. Авырулар тарихы 1981 елның февралы ахырында мине туры ату урынымнан медицина батальонына алып киттеләр. Мин белмәгән лейтенант яшел машинадан трест белән төшеп кычкырды. Шиндерович мондамы? Әгәр бер айдан соң лейтенант кычкырса, җавап тискәре булырга мөмкин. Минем аркам авырта. Минем күз алдымдагы яшел түгәрәкләр пулык парад мәйданының мәйданына нык язылган иде. Мин сулыш алмадым, кулларым кысылмады, образлы мәгънәдә түгел, ә иң туры мәгънәдә. Казан бүлмәсендә эшләгән вакытта кулымнан ышлаклы носилка төште. Совет армиясендә хезмәт итмәгән кеше монда сорар. Мин табибларга бардыммы? Хезмәт иткәннәр моны сорамаслар, чөнки алар беләләр. Безнең солдат өчен иң куркыныч нәрсә авыру түгел, ә медицина бүлегенә килү. Монда аңа ике вариант ачык. Я ул больницага ятачак, һәм ул идәннәрне сабын белән юа, ул бөтенләй шереп беткәнче, яисә больницага кертелмәячәк, һәм бурычтан качу нияте исбатланган булып саналачак. Мине ике тапкыр медицина бүлегеннән, ике тапкыр да начарлык диагнозы белән кайтардылар. Беренче тапкыр медицина хезмәтенең майоры жылып мине умыртка сөягенә тидерде һәм иелергә кушты. Ул сыну эзләгән булса кирәк. Сыныкны тапмыйча, майор миңа бөтенләй сәламәт булуымны иғлан итте. Беренче тапкыр бәрелгәннән соң бер атна узгач, мин кабат бу гади кызыл хашка килеп, умыртка сөягенең рентгенын сорадым. Бу үтенечнең импуденциясе шул кадәр зур иде ки, майор жылып буйрык сөйләү сәләтен югалтты, һәм мине фатуга төшерү өчен больницага алып киттеләр. Бер атнадан соң миңа кабат сәламәтлек турында хәбәр иттеләр. Апропус, майор мине кабат медицина бүлегендә күрсә, мине сакчыда дәвалаячакларын әйтте. Совет офицерының сүзен ничек үтәгәнен һәм дежурга кире кайтуын тикшермәдем. Көндез ул парад мәйданын таптатты, төнлә ул киеменнән чыкмады һәм ниндидер кызыксыну белән, тышкы яктан, тәннең яшәү өчен көрәшүдән әкренләп баш тартуын күзәтте. Кызыл крестлы машинаның ату арасына керүе һәм таныш булмаган лейтенант чакыруы мине хуҗаның барлыгына гаҗәеп дәлил итеп кабул итте.
Алар мені медицина батальонына алып киттілер, пижама бирділер, палатыға алып киттілер һәм тормыйша ятарға куштылар. Дөньяның барлык әскерләре тарихында андый җәяүлеләр белән башкарылган дистә заказ юк. Мин яттым һәм шундук йокладым. Көн ахырында мине ашарга чыгардылар, мин, йокыдан тыгылып, караватта чай алып килүне сорадым. Сезгә туп таяк кирәкми? Минем яңа иптәшләрем сорады. Кирәк түгел, дип җавапсыз җавап бирдем һәм кабат йокладым. Кызык, алар миңа чай китерделәр. Өченче көнне медицина батальоны ветераннары минем караватка җыела башладылар. Көндез күзләремне ачып, аларның хөрмәтле йөзләрен күрдем. Солдат йоклый, хезмәт дәвам итә дигән сүз беркайчанда туры мәгънәдә күрсәтелмәгән. Минем белән беренче очрашуда радиолы, медицина хезмәте лейтенанты Анкудинов билгесез кызыксыну белән сорады. Димәк сез Шендерович, мин җавап бирдем. Бу турыда шик юк. Менә мин ике тапкыр ялгыштым. Беренчедән, Анкудинов урынында гадирәк офицер булсам, мондай җавап өчен мин тулысынча үпкәләр идем. Икенчедән, минем Шендерович булуында шикләр бар иде. Ленин забуга китерелгәннән соң икенче яки өченче көнне без тезелешеп тордык, һәм гарант офицеры Кратович, кагаз кисәгенә карап, кычкырды. Шендер. Шендерович, иптәш офицер, дидем. Эшләүче игътибар белән карады, ләкин миңа түгел, ә кагаз кисәгенә. Шендерович, дип кабатлады ул, чөнки ул шулай язылган. Мин борчылдым. Шендерович, иптәш гарант офицеры. Миңа фамилиям ошады һәм аны үзгәртү өчен сәбәп күрмәдем. Тапшыру тагын бер кат игътибар белән карады, ләкин кагазга түгел, ә миңа. Шендерович, диде ул. Сметхинген миңа нәрсәдер яхшырак белә иде. Бу дөрес мин җавап бирдем һәм Шендерович аша киләсе җанисәпкә кадәр бардым. 1981 елның март башында, минем фамилиям белән, мин медицина хезмәте лейтенанты Анкудинов алдында тордым һәм ул кулында күкрәгемнең фотосын тотты. Бу фотография пулык ветеринария табибларыннан профессионал радиологка нинди язмыш алганын белмим, ләкин, күрәсең, бу дөньяда могҗизалар әле дә була. Кара рентген фонында умыртка сөягемне тикшереп, аның хуҗасының газмаскасында таулар аша йөгерүен белгәч, Лев Романович Анкудинов ашыгыч рәвештә икебезне дә, мин дә, умыртка, да медицина батальонына алып барырга тәкъдим итте. Лев Романович Стеохындрызның бу этабында газмаскасы булмаса да узак эшләргә тиеш түгел дип саный. Шулай итеп, искиткеч мөмкинлек аркасында мин тәлтәмне пижамага алыштырдым. Медицина батальонында үземне яхшы хис иттем мин аңлыйм, укучының ышанышын югалту. Бу хикаяның нәкъ шул вакытта мин үземнең туган бүлеккә, кулдагы иптәшләремә ничек тартылганымны искә төшерергә тиеш. Төнлә ничек вызгут минем өчен авыр хезмәт эшли дип уйлап уяндым. Ләкин нәрсә булмаган, булмады. Ул тартмады. Уянмады. Ләкин медицина батальонында хәрби хезмәткә чакырылганнан соң беренче тапкыр хатын-кыз теләдем. Моңа кадәр, 5 ай дәвамында, мин ашарга, йокларга һәм барлык иратларның китүен теләдем. Дөресен генә әйткәндә, мин үзем турында да борчылдым, ләкин барысы да юкка чыкты. Монда, медицина батальонында, бу айларда беренче тапкыр ашарга җиттем. Туйган аны йомшак кына куя. Язның бер төнендә, мин бәдрәфкә йокыда йөргәндә, аш пешерүче түлә кухнядан кычкырды. Солдат, диде ул, ашарга телисезме? Бу сорауга җавап минем йөземә 1980 елның кыш башыннан язылган. Азык турында кыскача дегрессия. Совет армиясендә ризык тапмадым. Мин анда бер кайшанда булмаган дип әйтмим, ләкин СССР каралы кешеләренең каралы регламенты белән ант итә алам, бер көнне семент идәненә шикәр кисәген ташлап, сыры чуалышка ташладым. Аны шартлатып ашады. Мин укучы минем әхлакый характерым турында уйлаган бар нәрсәгә дә шартсыз язылырга әзер. Берничә секунд армия бәхете арасында, мин 12651 хәрби часташ хәнәсендә 1980 елның декабр кишен намус белән рәхмәт белән искә төшерәм. Бер почмакка тыгылып, сулап, рәхәтләнеп үлеп, мин 60 килограммга гайкы һәм мейез белән 1 килограмм банка ашадым, барысын литр картун сөте белән юдым. Аның шәхси тормышындагы барлык бәхет бу процесс хәтере янында сүнә.
Ярты сәгаттән монда килегез, солдат, диде медицина батальоны төшекчесе төлә, мин сезне ашатырмын. Тавыш юк. Мин йокыдан куркып, ярты сәгат караватта яттым. Мин ашатырмын сүзе истерик реакцияләр тудырды. Бу үткән тормыш сүзе. Ленин орденында, аның әнисе, байкылар ягы хәрби отруғында, законлы ашауға өстәп, ашау исеме һәм ашау фигелегенә бар иде. Ярты сәгаттән соң мин кухня ишеге янында басып тордым. Ишек артымнан искиткеч исләр килә иде. Армия алдыннан тілә яхшы ресторанда пешекче булып эшләде һәм квалификациясен югалтасы килмәде. Бу төнне мин артык ашыйм. Эх, мин ул төнне ничек ашадым. Гомумән, медицина батальоны шактый түземле иде. Ләкин бу беренче. Аннары бөтен тәртипсезлек башланды. Туган бер көнне, иртәнге тикшерүдән соң, медицина бүлеге командиры, капитан Красовский, бер нинди сәбәпсез, миннән яшерен рәвештә сорады. Мин генерал Громовны хәрби прокуратурадан бер сәгать белдемме? Әлбәттә, мин бер нинди генералны да белми идем. Ярар, ярар Красовский ничектер аңлаешсыз әйтте, барып дәваланырга. Берничә көннән миңа командир янына барырга куштылар. Өлкәннәр кабинетымда калкан һәм кылыч тотып утырдылар. Красовский үзе, миңа кызыксынып карап, кабинеттан китте. Мин үземне уңайсыз хис иттем. Мин шикле кеше, калканга да, айыруча кылычка карата тискәре караш белән. Шендерович, дип сорады өлкән. Минем трибуналга лайык булган гаебемне искә төшермичә, мин раслаучы җавап бирдем. Хәлем ничек? Дәвалау ничек? Бәлки зарланулар бардыр. Дәүләт куркынычсызлыгы хезмәткәренең йөзе минем сәламәтлегем турында кайгырту күрсәтте. Офиста ниндидер фаза эсминасы тойгысы эленде һәм тиз калынайды. Барысы да әйбәт, дип җавап бирдем башымдагы шау-шу аша. Сез үз хезмәтегезне кайда дәвам итәсегез килә? Дип сорады кагыбер лейтенанты. Эх, хәер, нигә мин примел курсанты булырга сорарга тиеш идем? Кешеләр аны күрергә йөгереп килсәләр иде. Ләкин мин, капчык белән сугарылган кебек, үз-үземне яхшы тоттым. Старли елмайып соңгы тапкыр сорады. Димәк, барысы да әйбәтме? Ул мине куып барганда елайсым килде. Мин начар нәрсәне аңламадым. Куркынычсызлык хезмәткәре киткәч, капитан Красовский тыныч кына кабинетка керде һәм, бик әдәпле итеп, миңа ахмак кебек эш итмәскә һәм хәрби прокуратурадан генерал Громов белән кем икәнемне танырга кушты. Мин шаһит буларак мине күргән һәркемгә шалтыратам һәм сорыйм. Хәрби прокуратура генералының мондай туганнары була аламы? Ярар, юк, әй алла. Мин капитаннан сорадым. Нәрсә булды? Мин ант иттем, бу минем тормышымда генерал исемен икенче тапкыр ишеттем, һәм мин аны беренче тапкыр ишеттем. Капитан бу турыда уйлады. Күрәсез, диде ул, генерал Громов сезнең сәламәтлек торышы белән бик кызыксына. Ул саклык белән минем күзләремә карады. Мин аптырадым, шоктан кайткач, мин бик курыктым. Мин бүтән кеше өчен ялгышканмын дип уйладым. Хлестаковның күләгәсе минем башымны каплады. Мин аның ролен уйнаганымны аңладым, бердән бер айырма белән, вакытында китү мөмкинлеге юк иде. Хәзер, 5 минут эчендә, Совет армиясе 15 еллык стратегик резервларны дәрәҗәгә һәм миңа бирде, һәм мин моның өчен нинди тәңкә түләргә тиешлеге турында уйларга курыктым. Ләкин ушалу бер кайшан да килмәде. Көннән көн мин бәлница хезмәткәрләре алдында минем гаиләсеренә багышлануларын укыдым, я яшерен агент, я исә генералның законсыз улы. Яңа статус юлату өчен уңайлы иде, һәм гыл драматургиясенә туры китереп, мин тәм таба башладым. Фильпшерлар белән телевизор карадым, ачык кухняга адаштым, гомумән алганда, ул император турында ялганламады. Мин бөтенләй ялганламадым. Стилләм мин хаманда туры сорауларга саф хакыйкат белән җавап бирдем, ләкин үз-үземне тотышымның үсә баруы минем җавапларымны тулысынча ачык итеп күрсәтте. Шуннан мин бу милектә миемне селкетүдән туктадым, мин кеше булып яшәдем, чакырылыштан соң беренче тапкыр. Демобилизациядән соң барысы да ачыкланды. Бу бөтен оҗмахны минем әнием оештырды. Медицина батальонымнан открытка алганнан соң, вәгъдә ителгән хатны алмагач, әнием тулысынча йокысызлыкка кадәр хыяллана башлады.
инде ниндидер куркуга төшүп, ул яшлыгынын яхшы достун чакырды, ул эриси фесерт сылыртлары суды рәисе урынбасары булып үсте. Мин шалтыраттым һәм кайда икәнемне һәм миңа нәрсә булганын белүне сорадым. Сылыртлары суд рәисе урынбасары, балачакта мин аны Лифа абзый дип атаганымны хәтерлим, Чита хәрби прокуратурасына әйләндергеч өстәл аша шалтыратты һәм, процессны тизләтү өчен, үзен абыем дип атап, генерал Грымовтан югалган бер туганын табуны сорады. Ярлы генерал. Алар мине эзләгәндә ул бик куркуга дучар булды. Әгәр дә РСФСР сылыртлары суды рәисе урынбасары сеңлесе аңа ышанып тапшырылган ачык урыннарда үлгән булса, бу беркемгә дә охшамас иде, әлбәттә. Минем тормыш 1981 елның апрель башында тәмамланды. Капитан Красовский ярдәмендә мин больницадан әнием бүлегенә киттем. Төс инспекторы үрәм безнең туган, аның бүлегендә кара җилкә кигән солдатлар өчен кызыл җилкә каешларын хөрмәт итү оят иде, һәм киресенчә. Ни өчен бу булды, сез бу турыда уйларга да тиеш түгел. Гади. Кешегә бүтән кешене сугу өчен башка сәбәпне кулдан ычкындырмагыз. Бу данлы традициягә өстәмә сикемлелек вакыт-вакыт курсантларның күнегүләрдән гаскәрләргә һәм артка күчерелүе белән бирелде, һәм айрым солдатның җилкә каешларының төсе берничә тапкыр үзгәрергә мөмкин иде. Мин шулай ук җилкә каешларын берничә тапкыр алыштырдым, һәм моның өчен һәр вакыт йөзгә типтем. Мин ничек сержант идем мин аларга әйттем. Форма, отряд. Һәм алар төзелгән, ләкин ничектер ялкау. Мин аларга бурыч куйдым. Мин моны дөрес рус телендә эшләдем һәм устав таләп иткәнне әйттем. Тарал. Сометхингем алар таралдылар, нәрсәдер аптырашта калдылар. Алар нәрсәдер сагындылар. Алар мин кушканны эшләргә киттеләр, ләкин шикләнделәр. Алардан нәрсәдер эшләүне сораганнары гадел иде. Дөрекәм тирәнлектә алар моны эшләмәскә хокуклары бар дип шикләнделәр. Йөрәгемнең тирәнлегендә мин дә шулай уйладым. Мин начар сержант идем. Ләкин бер көнне Константин Сергеевич Станиславскийның актерның образ өстендә эшләүе китабын һәм бу китаптагы рульвашлыгы бүлеген искә төшердем, һәм көчен җыеп, кыскача үземдә коточкыш шишинны, олы сержант Ваха Курбановны күтәрде. Мин 20 килограмм авырлыкта идем, кешелеккә карата нәфрәт белән шештем, һәм мин таралмыйча кычкырдым. Әм яңа килгәннәр заказны кабызган кебек башкарырга ашыктылар. Итмәк кисуче мин 1981 елның май ахырында күз алдыма китерә алмаслык җинаят урынын таптым. Бу вакыйга элеккеге итмәк кисуче, иң көчле сандугачның юкка чыгуыннан алда булды, фамилия яки кушамат булганын әле дә белмим. Я бу сандугач шул кадәр урлаган ки, гарант офицерлар өчен ризык җитмәгән, яисә ул нормадан көчлерәк кешене үтергән, эчке гаскәрләрне куркытыр өчен аны ниһаят дебатка җибәргәннәр. Нихтәм сандугач урынына мин медицина батальонымнан кайттым, шукеш кебек ашадым һәм физик активлыкны шикләү турында медицина язмасында. Әм, җирле стратегиклар аңында арифметиканы белү белән бәйләнгән югары белем белән. Бу вакытта минем әхлакый төшүемнең тирәнлеге шундый булды, билгеләнү турында белгәч, мин Дилурга кире кайтуымны сорамадым, киресенчә, бик бәхетле иде. Гомумән, мин бер төркем гуманистик тискәре карашлы, көндәлек тормышта тыныч һәм сугышларда ялкау кеше, һәм минем иң тирән ышанычым, оборона мөмкинлеге белән азрак эшләсәм, аның өчен яхшырак. Яңа хезмәтемнең беренче көнендә мин яңа командирым, подполковник Гусевтан азык-төлек тарату нормаларын ятлау буйрыгы белән артқы хезмәт регламентын алдым. Монте-Кристо саналганнан соң, мин андый кызыклы текстны кулымда тотмадым. Тыныч кына дулкынлану белән, мин бу вакытта нәрсәгә һәм нинди күләмдә хокуклы икәнебезне белдем. Аннары мин икмәк кисәген бикләдем һәм тикшерү экспериментын башладым. Мин уставта күрсәтелгән 65 грамм шикәрне үлчәдем һәм аның 6 кисәк булуын таптым. Мин таразаны берничә тапкыр тикшердем һәм кисәкләрне алыштырдым, ләкин аларның 6-сы бар иде. Кадет яшьлегемдә мин бер кайчанда эштән артмадым. 20 грамм май рацион булып чыкты, мин моңа кадәр күрмәгән, ярты бармак кебек узын. Найтингал күзәтүе аркасында, без курсан вакытында ашадык, микрон таразада үлчәп була. Гомумән алганда, без еш кына маргарин ашадык.
Подполковник Вусев миңа чыгару нормаларын өйрәнергә кушты, һәм мин аларны өйрәндем, ләкин соңыннан аңлашылмаучанлык башланды. Нигәдер, мин подполковникны аңладым, нормалар нигезендә ризык бирелергә тиеш, ләкин бу ялгыш карашта мин үземне бөтенләй ялгыз таптым. Беренче төннең беренче сәгатендә китерү тәрәзәсендә йөз күренде. Йөзе. Миңа шикәр бирегез, диде. Мин алмам, дидем. Миңа бир, диде йөз. Шоферлар заказ бирделәр. Аларга әйтегез. Шикәр юк, дип җавап бирдем. Миңа бир, диде йөз. Ка, дидем. Алар мине үтерәчәкләр, диде йөз. Мин шикәрне кайдан алырмын? Мин ачуландым. Йөз капланды, эзләүдә булышырга әзер. Хәрәм тегә. Бу иртәнге аш өчен, дидем. Миңа бир, диде йөз. Моннан чык, дип сорадым мин. Алар мине үтерәчәкләр, дип искә төшерде йөз. Уф. Мин өске пакеттан берничә кисәк чыгардым, икмәк кисәгенә куйдым һәм тәрәзәгә бирдем. Ну, хитер, диде йөз. Мин эндәшмәдем. Йөз авыртты. Хәрәм өч рацион май, диде ул һәм шундук аңлатты. Шоферлар заказ бирделәр. Мин сезгә май бирмим, дип кычкырдым. Алар мине үтерәчәкләр, дип моңсу йөз белән әйттеләр. Мин сине үзем үтерермен, дип кычкырдым һәм аның йөзенә кружка ыргыттым. Йөзе юкка чыкты. Кружка китерү тәрәзәсеннән очты һәм симин тидәненә бәрелде. Мин сулыш алдым һәм тышка киттем. Йөз өстәлдә утырды, минем күзләремә эт кебек котылгысызлык белән карады. Озын һәм пышракан титтем. Йөз бөтен үзекне аңлап тыңлады һәм «Миңа май бирегез», диде. Мин аның майын кискәндә, бөтенләй бандитка охшаган йөз тәрәзә аша башын кысты, миңа күз кысты һәм әйтте. «Эх, фермер, миңа май бирегез». Язгы төн иде. Тулы кашарга теләгән. Заказлар индиеслар кебек аш бүлмәсенә юнәлделәр һәм минем тәрәзәгә борылды. Хөмәм мин аларга юк дигәч, заказлар гаҗәп монотония белән җавап бирделәр. Алар мине үтерәчәкләр. Мин алар сораганны бирдем. Витсе юлы алдан килүчеләрнең зур даныгына мине лайыклы сакчылардан коткарды, аннан соң минем авырлыкларым фатиха булып кабул ителде. Болар барысы да подполковник Вусевка икмәк кисәгенә иртәнге рейд ясарга, киштәләрне читкә борырга, суыткычта гайбәт сөйләргә һәм урланган әйберләр эзләгәндә икмәк пышиткаларын карарга комачауламады. Оя йомыркалары булмау аны минем күрелмәгән хәйләгә генә ышандырды. Нифетне кая яшердегез? Подполковник игелек белән сорады. Барысы да өстәлдә, дип җавап бирдем. Подполковник мондай усаллыкка сокланып диярлек селкенде. Әгәр тапсам, сезне төрмәгә утыртырмын, дип кисәтте ул. Сез таба алмассыз, дип җавап бирдем. Мин табармын, дип вәгъдә бирде полковник. Эш шунда мин полковникның башындагы галәмне төшермәс өчен, мин урламыйм дип йомшак аңлатырга тырыштым. Син, Шендерович, акылсыз. Подполковник Вусев моңа җавап бирде һәм таң аткач, ул миңа Бобрыкның подъезд тулыгы кебек ишек артыннан сикереп торды. Бер айдан соң, нәтиҗәләрнең тулы булмавы аны әкренрәк эшләргә мәҗбүр итте, бәлки ул хәтта миңа ышанды, мөгаен, ул минем йылмаюлы йөземне күрә алмады. Шул арада мин көлмәдем. Бандит Найтингал демобилизаторларны һәм офицерларны шул кадәр ашатырга өлгерде ки, минем бу халыкны 2 рацион һәм 10 кисәк шикәр белән сатып алырга тырышуым котылгысыз җәза сәгатен тоткарлады. Котлау белән сакчы арасында маневр ясап, мин тулыкка ризык бирдем. Иң гади процедуралар сирек шатырына әйләнде. Сакчы Вита Марченков бу сиректа кызыл булып эшләде. Ул зур май таягын таразага салды һәм кычкырды. Турында. Яхшы. Ал. Вита, дип мин басынкылык белән кердем, ук туктаганчы көтегез. Вита кыңгырт төскә керде. Начар. Дип кычкырды ул. Фак. Безгә тагын 300 грамм кирәк, дидем. Мин түгәрәкләндем. Вита борын алдында хамга охшаган кулларын селкетеп кычкырды. Фак. Исемләнгән үлчәү берәмлеге саклаучы Марченков исәпләүләрендә өстенлек иткән, шулай ук теләсә нинди граммнан түгәрәкләнгән. Марченков минем авырлык һәм чаралар таблицасына кире кайту ымтылышыма милли сорау буенча чыгыш ясады, соңрак погромның йомшак формаларына әверелде. Ярты килодан азрак май алганнан соң, мин, биш икмәк белән, мәсих кебек,
Бөтен пулыкны моның белән тукландырырга тиеш идем, шулай ук дежур офицерлар, сөчью фактурага кермәгән сержантлар һәм демобилизаторлар. Алпыл һәм мин төнге стандартларны минимумга кадәр киметсәм дә, ашхана башын, гарант офицеры Кыртыгвичны тулысынча түләүдән алып китсәм дә, импуденция өчен, хәтта армия стандартлары буенча, ләкин барыбер. Профилактик чаралар күрмәгән булсам, 3 тәлинкә иртәнге бүлү өчен җитәрлек булмас иде, ничек эшәргә. Барысын да кире борырга туры килде, һәм каләмне алып, мин исәпләргә кердем. Хисаплар мәдәният институтын тәмамлаган кеше өчен дә мөмкин булды. Ярты грамм, һәр рационнан ялан һәм сугышчылар саны белән арткан, кирәкле 3 тәлинкә май бирде, тагын берничә, бу ис мине авыртмаса, мин үзем ашый алыр идем. Шуңа күрә мин вице юлына кердем. Вице юлга туры килгәнчә, ул миңа яхшы туклану һәм башкаларның хөрмәтеннән башка бер нәрсә дә китермәс иде, югарыда күрсәтелгән гарант офицеры Кыртыгвич булмаса. Икмәк кисүчедә күренгәнче, ул 90 футка якын солдатлар симергән иде, һәм мин аны бу эштә дәртләндерү аның сәламәтлеге өчен куркыныч булыр дип уйладым. Саклаучы башкача уйлады, подполковник Вусев мине ялгыз калдырган вакытта, Кыртыгвичта солдатлар турында кайгырту күренде. Ул төнлә килеп, авырлыклар эзли башлады. Бабиль Менделькрик бандитлар арасында тупас буларак билгеле булган, Кыртыгвич караклар саналган. Аның интеллекты һәм тәртибе Дарвинның төрләренең барлыкка килү теориясен өлешчә раслады, өлешчә Кыртыгвичның ерак бабалары маймыл булмаганга. Минем сайлавым Стефцепхалус белән Диплодоцус арасында. Бердән бер нәрсә, илаһи башлангыч. Мин бөтен кешелек өчен дәгъва итә алмыйм, ләкин Кыртыгвич очрагында Ходайның моның белән бернинди бәйләнеше юк. Кыртыгвич барлыкка килгән көнне шиксез кыдрәт иясе ял итә иде. Эшләүче минем авырлыгымны эзли башлады. Ул моны ашкынып эшләде, ләкин файдасы юк, һәм моның сәбәбе. Икмәк кисү карьерамның башында мин 1,5 меңнән иң җиңел калай пулык плиталарын сайлап алдым, һәм аларны билгеләргә, аларны сәнгать бозуларында икмәк кисүчегә тараттым. Нефтне үлчәгәндә, 49 беренче очраган авырлыкны салды, һәм менә 23 грамга китте. 49 мыскыллап кышкырды, минем хәйләләр аша күргәнен ачык итеп. «Әйдә, сержант», диде ул җирәнеп, «миңа бу табакны бир». Мин монда дидем, һәм менә тагын да масштабка китте. Алга таба бер хәрәкәтне генә саный алалар. Ике хәрәкәт белән очрашкач, ул бөтенләй уйлаудан туктады. Генералның туңылы ләкин, гарант офицерыннан нәрсә сорый аласыз. Көннәрдән бер көнне СССР оборона министры урынбасары генерал-лейтенант Кушитков безнең пулыкка тикшерү өчен очты. Генерал тыл хезмәтенең эшен тикшерә иде, һәм күренгәнче, үз-үзебезгә җыелган өстәлләре безнең өстәлләргә таралды. Инжир компутта юмарт мейриз арасында йөзә. Бу устав буенча ризык көне иде, минем хезмәт вакытында беренче һәм соңгысы. Шул тарихи көнне, генерал сузылган кулларына итеме белән чынаяк тотып, икмәк кисүчегә таба зур адым ясады, армиядә кәсә ни өчен кәсә дип атала. Мәскәү кунагы артыннан алар юл буйлап йөгерделәр. Дивизион командиры, аның төсе, физикасы һәм интеллекты аңа кирпик кушаматын бирде, берничә пулыкан, миңа билгеле булмаган ике зурлык һәм гарант офицеры Кыртыгвич. Кинематик яктан бу үзек бик тәсирле булып күренде. Генерал бик көчле кеше иде, һәм аның артына чабып барган офицерлар югары хакимиятның җилкә кайышларына барып җиттеләр, генералның диафрагмасында яшәгән брик турында әйтмичә. Озынлыкта генерал белән көндәш була алган бердән бер кеше Кыртыгвич иде, ләкин олы билгеләр булганда ул уртага төште. Шуннан соң бу йолдызларның барысы да минем икмәк кисәкчәсенә төште, һәм кулымны капкага куеп, мин бу вакыйгага туры килгән сүзләрне кычкырдым. Генерал аларга реакция ясады, саранча сайрауна танып кына түгел. Ул таразага атлады, аларга бер чынаяк ит куйды һәм укка текәлде. Инҗе килограмм билгесенә очты. Мин буш кәсә. Генерал заказ бирде, һәм мин, сәлам биреп, заказны үтәү өчен ишекләргә таба атладым, ләкин борыным алдында, аларның якларын шакып, ике зурлык ишек аша керделәр. Тиздән мин демобилизациягә дучар булдым, һәм алар әле дә хезмәт итәргә тиеш иде.
Bir neşe sekundtan son bilgişler dört kul bilen izlegenlerin tutup kayttılar. Dört mayurnun kuzlarında kişiliksiz dert baydı. Alar artında bu kaseden aşarga jıyıngan kursantının bızılgan yüzü kuründü. Kase ağırlık ağırlığına kuyuldu, lakin ine eli 200 üsteme gramga kitti. Ah, dip nihayet general anladı. Demek, şükrek bilen. Yarar, eyde karayık, kup meşista it var. Hem ul kaseni un kaseden sulga saldı, tigizsizlik. Bulaşak isisisi rabaruna ministra urun basarı. Sizde abaruna mümkinligi turunda başka sıralar var mı? Hazır, üsteme 200 gram urununa, 200 kişi yugaldı. General başının arkası pılık banneri tüsün ala başladı. Kuzlarıma ışanmayışa, min ülken ofitsirlar retine karadım. Alar barısı da generalının kuyu kızıl başının artkı yağına karadılar, hem şulu kaybirini kurdiler. Afganistan'a jiberildi. İkmek kisuşide tulu şavuşu ibare itti, hem min tulum seğatinin kiluğun anladım. Min alga atladım hem eğittim. Rıhsat itigiz, iptash general. Bir nerse de anlatmayışa, min terezeden kıngırt it kibiti tüktüm hem kaseni urununa kuydum. Hem taraza, nihayet, baştan uk nerse talep itiluğun kursetti. 400 gram. Uknan urnaşkan urunun jintiklep tikşirip, general leytenant kışıtkıf bırılıp karadı, mina general leytenant büyüklüğünden karadı hem andağı stratejik yolunu aşkan sırau birdi. Ermen. Vayik, Yahud, dip cevap birdim. Ah, dedi ul, hem buten sıralar birmişe, iyilip, ikmek kiseginden şığıp gitti. Anları, kirpiş, bir nişe pulukan, bir nişe mayur hem garant ofitsiri kırptılviş pulye kibik uçtular. Sıngısı pulıknın politik komandiri, mayur Naydin idi. Kinet işit tübünde tuktap, politik ofitsir mini jilkege tığıp kuydu da. Yaxşı, sirjant. Dedi, bütünlei karaklık bilen kuz kısıp. Meskevden kilgen general bulganda, aşlık kisuşi bilen pulık politik ofitsiri arasındağı ayırma ehemiyetsizlikke kadar bitirildi. Başkala hakimiyetin aldap, biz bir zor ortak iş işledik. Küzge peyzaj lakin nindi general. Şul uk 1981 yılının küzünde ul rayon buylap uçtu. İptash Ustinov Transbaykalyaga uçtu. Bu Ustinov Sovetlar Sayuzunun abaruna ministri idi, hem şul küzge anın kin jilkesinden 3-ci yıl indi Afganistan kanı ağa idi, lakin Marshal Afganistan'a tügül, Mongoliyada künügüler işin idi. Mongoliya şul aşık vakıtta sısırının baykılar yağı harbi okruğunun bir ilişi idi. Makbet hanım irine eğitkenşe, andı yaybirler turunda uylamağız, yuh ise siz akılsız kalırsız. Ustinov künügülerge işti, rayon ştabına aradaştı şu bilen, ul tilese nindi sekundta biznin ürnek başıbızga yığıla ala. Pılık suğuş bulegi bularak yaşavın tuktattı hem remont bulegi itip yanadan hazırlendi. Parat meydanında alar bir neşe kün markalarını yanarttılar hem podyazlarını boyadılar. Kazarmada şunday ayıl pışmakları sürtildi, mına kadar hem annan son bir kimde ayakka basmadı. Min bir atna tüşemni ağarttım. Minister kilgenşi sınğı künni pılıktağı bar nerse de akıldan yazdı, mayurlar eşiklerini üz kulları bilen açtılar, hem pılık komandiri kvartaldağı şibin tübük garnizon buylap yugirdi. Temeki tenefisinde kürüngen şahıs, minimşe, jinilgine şul urunda atılırga mümkin. Lakin in mühimi, küzge karşı kreş. Parat meydanın künge iki tapkır sürttiler, lakin bir seğatten son ul yafraklar bilen tuldu. Bu halit kış künge kadar devam etti, hem tan atkaş, parat meydanına şığıp, min ağaçta yakutunu kurdim. Yakut aspin ağaçında oturdu hem aspinnan yafrak jayıp aldı. Yakut kızıl yıldızlı pelte hem şlepa kigen. Kurşu aspin ağaçlarında buten yakutlar oturdular, barısı da zor külmeklerde hem baş kiyimlerinde yıldızlar bilen. Yokısız tübem eğildi de gitti. Bir neşe sekundtan son min Ustinov, küzge karşı kreş hem biznin 3-ci kampaniyinin Yakutiyada işlevi turunda iske tüştü. Lakin bu bir neşe sekund içinde min şahsi akılsızlık tımanında yaşadım. Eyi, siz marşalga ni üçün parat meydanının yafrak bilen kaplanganın anlata almaysız. Marshal Ustav bilen peyzaj arasındağı turu kilmevini kureşek, hem ütkeleyeşek. Marshallar rencetilgeş, polkuğniklar jılı illerge uşa. Küz, iptash marshal. Bu Ustav'nın normatif estetikasın tatıp karamağan grajdanlık akılı işin argument, hem marshal,
Mevayım, anamız kıl iterler. Armiyada demi sezon forması yok. Ağaçlar yeşil tüs kertirge yaki yalanğaştırırga tiyir. Parat meydana şista bulurga tiyir. Kadırlar, vakıt programmasın qarağız. Televizor, hakkey boyunca dünya şempionatı unayından kampaniyeden pulı kıştatına alıp kitselerde. Kampaniye altı bağanada televizor aldında oturğız. Televizor yok, iptäş garant. 3 sekundka pauza. Zakundan tış miandırnın kapka astına işittirirge tırışkanın işite alasız. Yukka. Grafikta nerse bar. Vakıt programmasın karıl. Altı bağanada oturğız. Biz altı bağanada oturabız hem boş kiştege hem vintufkaga yartı seğat karıybız. Kafkadan selam. Lakin Ustinov bizning pulıkka bir kayşamda kilmedi. Kalfa kastında pulık mahsus ofitsirinin familiyesi Zarubinka idi. Kapitan Zarubinka. İşinin uzinşaliklerin isepke alıp, yangırı, siz rizalaşırsız, ekspressif. Hisem bu uzinşalik şundaydı, kapitan bir neşe ay minim yazmışımını tikşirse de, başkalarının işek hirurigi kibik, min anı şahsen kuz aldıma kitire almayın. Sport zalında bir gün kişikşi Ulka Timofeyev mina aytti. Ziyama, sin. Tilinni qara. Nerse buldu. Sıradım. Bir kim de, dip javap berdi Ulka. Aytkenlerigizni uylap qarağız. Mini kisetem. Yaxşı, lakin şulay da. Sıradım. Annarı ul tağın şul ukay birini sıradı. Kapitan Zarubinka sizning bilen kızıqsına, dedi Ulka. Min bilmim, lakin kızıqsınam. Min bu Zarubinkanın kim ikenin bilmeydim, lakin Ulka minna iskertti. Bir yıl ilik bizning birev, agregat banneri yanındağı pustında basıp, nindidir sirli kapitanın pulık komandirina kışkırganın hem anı bik edepsiz sözler bilen sugin uyn işitti, hem sonraq saqşıl bülmede de hşetli itip siledi. Polkovnik, kışlı figurrası parat meydanın kurkıttı, kapitan aldında ihtibarga aldı, indeşmedi. Uysız kişi, min Ulka'nın kisetuğun ınıtırga ilgirdim, yazının bir irtesinde, min azıktılık suğuşlarından sın yuklağan, batalyon politik ofitsiri, kapitan Hurif bilen uyanğaş, diviziya ştabına utırırga təqdim ettim. Nerse işin? Sıradım. Bilmim, dedi kapitan, hem biz yolga şıktık. Diviziya ştabında kapitan Hurif işi kartında yokka şıktı hem şatlanıp kaybir polkovnikka kişi Sirjan Pşindirov Vişnin buyruğu boyunca kitirilüğün haber etti. Lakin bu atşut minim vitamin jitmegen başımdağı logik şılbırını yapmadı. Kutkarılgan kişini utırırga hem üzi turunda silerge şakırdılar. Kim, kayda, kayda hem kim anın eti enisi. Min polkovnikka minim gayla ipisin demobilizasyaga kadar aytır idim, mayor bulmasa. Baştan uk bu mayoru fiz pışmağında utırdı, katı karaş hem artilleriyenin kara tümeleri bilen. Mayor, küresin, iskitkiş artilleriyisiydi. Ul mini sıralar bilen bombaladı hem insaklanmağan urunlarga kire başladı. Şul vakıtta gına, nihayet, min mini sıral aldım. Ulka Timofeyevnin yüzü Zarubinka isimi bilen bir şılgan başında payda buldu. Divizyon mayoru minim turunda barısında bileydi. Min kızdırgan tabağa tükürgen tibik eylendim, ekrinlep üz kişime hürmet kazandım. Hizmet itkende, min agregat personalın buzuda yaxşı iş işledim. Psının 20-ci kongresi, kurkınış, kurkınış, üz sözlerim bilen aytudan tış, mini Mandelstamını yaratuda gayiplediler, nigedir min anın şiirlerin kimgedir okudum. Min eli ülmim dip uylayım. Bəxitke, kurşi şahitlikte Mayakovskiyga bulgan mehabbet tirkeldi, hem mının işin Mandelstam mini kuvup şığardılar. Min mehabbetimnin umurtka fleytası şırına tura kiluvin eytmedim. Zinhar, kulaklarımını tarat. Eytkendey, kulaklar turunda. Minin pozitsiyadagi kişiler kibik, min, elbette, tüp sıral bilen bik kızıksındım. Informatör kim ul? Minim kızıksını şunda uk, in iskit kişi tip kanıgatlendi. 1981 yılının jayında bizning pulıkka yana işlengen politik ofitsir Sidov kilip jitti buğay. Ul başta Moskovdan idi, bu, küresin, minim uatılgan psihikamda nindidir nostalgiye tudurdu. Min mını üzimnin kulaklarımını aklar işin güne eytem. Şulay itip, kulaklarının uzunlığı turunda. Sıra valuğa 6 ay kala,
Мин Ленин бүлмәсендә утырдым һәм соңгы әдәбиятны укыдым, анда кемдер, хәзерге вакытта хәтеремдә, ин, Машевисче Бурашка авторы астында тапталды. Мин аны куркып укыдым. Якынрак тикшергәннән соң, тыныч кулаклы жан иясе тамырсыз космополит булып чыкты, совет балаларын тәртипсезләндерде. Уял булган Машевис барлык кызыксынган хакимият урганнарына Эдуард Успенскийның балалар китабын тыштан укып укыганын һәм анда ватан, икмәк яки герб турында бер генә шигырьдә тапмавы турында хәбәр итте. Бу мәгәрә вакытлары эчендә артык иде. Пынск. Дидем, нигәдер кычкырып. Нинди мәгънәсезлек. Лейтенант Сидов бик тиз сорады, кем, минем бәхетем өчен, Ленин бүлмәсенә керде, күрәсең, киләсе йоқы өчен классикларны укырға. Химәм мин аңа түгел һәм ни өчен мәгънәсез дип саныйм. Алты айдан соң, сұрау алғанда, политик полковник миңа, минем барлык гөнаһларымнан тыш, илнең Европа турында хөрмәтсез сөйләшкәнемне әйтте. Ниһайәт, ул минем башымда тулы түгәрәк булды, һәм мин әйттем. Менә, лейтенант Сидов барысын да кушты. Ул бер нәрсә дә кушмады. Полковник мине бүлде, һәм майор карашы белән кыска туктады. Йөрәгем җиңелрәк тоелды. Бу исле җилнең кайдан искәнен белә идем. Бу талдым, аптырадым, дидем. Сорау тагын ярты сәгать дәвам итте, ләкин майор миңа карата кызыксынуын арттырды һәм тиздән китте. Кызганыч, минем горурлыгым өчен, мин тулы хокуклы идеологик сабытыр түгел идем. Минем белән йөзгә йөз торгач, полковник йомшарды, аннары, махсус офицер киту уңайыннан, ул шундый кешелек үзенчәлекләрен үзләштерә башлады. Мин, кыюлык белән, аңардан сорадым. Урлаган политик офицер турында ул нәрсә уйлый? Солдатларда. Ул политик офицер түгел. Полковник хис белән җавап бирде. Ләкин сез, сержант, шулай ук яхшы. Кемгә нәрсә әйтергә дип уйларга кирәк. Ул Катимофеев кинәшен түгел кабатлап, полковник мине өйгә җибәрергә рөхсәт итте. Чыгып барганда, мин ишек төбендәге билгегә карадым һәм газапландым. Полковник Вершинин мине сорый иде. Әй, Ходаем! Мәскәүгә, Мәскәүгә! Бер ничә көннән якташым ялдан пулыкка кайтты. Мине күреп, ул шатланып кулын сузды. Сәлам! Сезгә сәламәтлек телим, дип җавап бирдем. Сидов гаҗәпләнде. Сез минем белән кул селтәмисезме? Мин аның шикләнүен расларга мәҗбүр булдым. Нигә? Дип сорады ул. Сез моны үзегез уйламыйсызмы, иптәш лейтенант? Ул моны чамалады. Ах, диде ул, җиңеллек белән, бу отчет аркасындамы? Доклад аркасында, дип расладым. Минем иреннәр хөкем сүзен әйтмәделәр. Ярлы вана куркак иде. Димәк, бу минем җаваплылыгым, диде Сидов, сугыш листовкасы бирү турында сөйләшкәндәй. Әгәр сез эшкә алынсагыз, нәрсә эшләргә? Мин аның күзләренә карадым. Аларда пыяла политик дөреслек балкып торды. Ул мине мыскыл итмәде һәм миңа зарар теләмәде. Ул хәтта кул бирергә теләмәвен белән үпкәләмәде, сабыр булырга, идеологик кешегә туры килгәнчә, минем интеллектуаль тискәре карашларымны җиңергә. Күрәсеңме, диде ул, тикшерделәр һәм мине җибәрделәр. Барысы да яхшы. Котлыйбыз. Тикшерелгән сүзенең ниндидер медицина мәгънәсе бар. Мин калтырандым. Мин бара аламмы? Өметсезлектән җилкәләрен кысып алды. Бар. Мин бардым, аңардан мөмкин кадәр. Еракта алар миңа булышты. Сорау алудан кайткач, лейтенант тренингыннан тиз арада чыгарылдым, һәм үрнәк Брежнев бүлегеннән дивизия алдыннан сөргән дивизия читенә, икмәк пешерү заводына. Совет офицеры булмагач, мин графиктан 2 атна алдан өйгә кайттым, моның өчен лейтенант Сидовка, артиллерия майоры капитан Зарубинтыга һәм күзгә күренми торган фронтның бүтән солдатларына зур рәхмәт. Кышыткан һәм пысум яшьлегемдә мин әдәбият консультантларын шигыр белән җәберләдем. Минем асылда шәхси тәҗрибәм юк иде, һәм версияләр өметсез рәвештә икенчел иде. Тәҗрибә өчен язмыш мине байкылар ягы хәрби отругына җибәрде, һәм дузасы турында беркем дә сорамады. Мин моны аңлагач, бүтән шигърият турында сөйләшүләр булмады, гражданнар тормышына кайткач яза башлаганнарым инсаф формада иде. Минем өчен күргәннәрем турында сөйләшү мөһим иде. Дөресен әйтсәм, дөньяда нәрсәдер үзгәрер дип ышандым. Әйткәндәй, мин моңа хәзер ышанам.
Менә шулай башланды. 1982 елның язында мин Брежнев дивизиясеннән сөрелгән армия икмәк пешерү персоналын ПСС-ның 20-нче конгрессы карарларын пропагандалау өчен зур тычкан тоттылар. Бу вакыйга көн дәвамында гадәти иерархияны үзгәртте. Тычкан соңгы килгән кешегә караганда бер адым түбәнрәк торды, һәм аны җәзасыз җәзалау мөмкинлеге кинәт бөтен кешене берләштерде, шул исәптән лейтенант икмәк пешерү башлыгы. 6 айдан соң, мин бу истәлекле көнне Трансбайкал апреленнән алып, кәгазь битенә куйдым. Мин яш идем, һәм бастырылган хикаяны күрү теләгемә юл куярга кирәк. Мин редакцияләрдә була башладым. Ивнус журналында мин кычыткан рецензиясен алдым, мин аны әле дә үрнәк дип саныйм. Бик яхшы, ләкин бастыру сораулары тумый. Яш булгач, мин тормыйм гыйбарәсенә аңлатма алырга тырыштым һәм җавап итеп ишеттем, ул турыса, бу минем өчен начаррак. Аннары алар тыныч кына, ләкин миңа оборона министрлыгының төп политик дирекциясенең нәрсә икәнен һәм бу тычкан өчен миңа нәрсә эшләүен ачык итеп аңлаттылар. Башка редакцияләрдә минем белән охшаш сөйләшүләр булды, һәм алар турыдан-туры хикаяны яшерергә һәм аны беркемгә дә күрсәтмәскә тәкъдим иттеләр. Ләкин алар ышанмады. Бу мине хикаяның үзәгенә китерә. Ул елларда мин сөйкемле кыз белән дус идем. Аның исеме Ракиамова, ул Дания һәм Норвегиядән тәрҗемәче иде. Дуслыктан һәм, мин әйтергә тиеш, кызгану, мин аңа ул елларда язганнарымның кайберләрен укырга бирдем. Ул миңа укырга кычыткан да бирде. Тыңла, диде Нура. Сез миңа Ланинага күрсәтергә телисезме? Ланина. Чит ил әдәбияты журналы. Мин һаман теләмим. Бер атнадан соң Нура әйтте. Кергез, ул сезне күрергә тели. Мин офиска кердем дә каты кыяфәтле ханымны күрдем. Берничә секунд эчендә ул папкалар һәм кул язмалар тавы артыннан миңа игътибар белән карады. Миңа 25 яш иде, һәм мин барысы да амбицияле һәм түбәнчелек комплексы идем. Мин сезнең хикаягезне укыдым, диде Ланина. Яхшы хикая. Аның басылганын күрәсегез киләме? Әйе, дидем мин. Безнең журналда Ланина ачыклады һәм миңа тагын да игътибарлырак карады. Ләкин, бу сезнең тәрҗемә булыр. Тәрҗемә ничек? Сорадым. Кайсыннан? Испан теленнән, диде Ланина икеләнмичә. Әйдә, Лумумбадан берәр студент табыйк. Безнең хунта кайда? Гватемала, мин әйттем, Чили. Гондурас. Мин грамоталы егет идем. Менә, диде Ланина, Гондурас. Искиткеч. Әйдәгез, хикаяны испан теленә, аннан рус теленә тәрҗемә итик. Гондуран хунта солдатлары ПСУ-н эзләделәр. Бик прогрессив хикая. Сезнең вәкаләтле тәрҗемәгез. Ул вакытта минем йөземдәге күренешне карау өчен күп нәрсә бирер идем. Нур, дип сорады ул. Без бастырабызмы? Мин Гондурада булганым юк, дип җавап бирдем. ПСУ-н нәрсә икәнен сорадым. Сез кайгыртасызмы? Ланина акыллы сорады. Миңа кирәк түгел, ПСУ-н турында әйтмим. Мин кул язманы алып киттем. Мин горур ахмак идем. Күп еллар узгач, мин Ланинаның дөньяда юклыгын белдем. Мин бердән бер очрашуыбызны искә төшердем, кинәт испан теленнән тормышка ашырылмаган тәрҗемәгә бик үкендем. Хәзер мин уйлыйм. Бәлки Ланина шаяргандыр. Бу аның стилендә иде, диләр, нәкъ шулай, бер ел маюсыз. Ләкин ул, һәм мин. Нигә мин Гондуран армиясенә бәрмәдем? Иван яки Хуан нинди айырма ясый? Ничек мин бу искиткеч уенны уза алам? Акылсыз, ахмак. 1983 елда мин аның кабинетымнан киткәч, Ланина вакытымны уйларга тәкъдим итте. Мин нәрсә эшләдем? Дөрес, ул моны 16 елдан соң эшләде, ләкин ул бер кайшанда яхшырак түгел. Аннары Татьяна Владимировна үзе җавапка ашыкмаска кушты. Заявка Татьяна Ланинаны яратып искә алуда Хулио Сакрамент Сике Апуссум гарнизоны складлары калган казармадан ерак урнашкан иде. Шән ишкеле шыбык буйлап, пышрак юл буйлап ярты километр үтәргә кирәк иде, аннары хәрби шәстнең металл капкалары пәйда булды. Солдатларның берсе дә бу якка китмәде. Алар туры юл аша үттеләр, алдагы гаудиллы астындагы шыбыктан ясалган тишеккә. Алар уң якка атладылар, берничә минутлык сәяхәттән соң шыбык беткәч, юл тауларга, майлы Хуанита яшәгән Индианиндстан авылына китте,
Хәрби хезмәткә чакырылуга, хәрби хезмәткә чакырылуга солдатларның авыл шатлыгы. Ләкин бу аның турында түгел. Сержант майор Мендес чайны тәмамлады һәм торды. Калганнары шунда уктырдылар һәм бер-бер артлы балчык шыкырдан мендиләр. Бу туртилла, кухня һәм ял итү урыны булып торды. Күлмә янында аның киндере җилдә ишеп, яңа чатыр ята. Подполковник кына искесен төшке ашка кадәр алып ташларга кушты. Янган өскә тузанлы якты баганалар ярдәм итте. Чатыр монда узак еллар торды. Була аламы? Дип сорады Глиста, әнисе аны кайшандыр диеп дип атады, ләкин исем армиядә тамыр җәймәде. Пис, диде сержант майор Мендес. Берничә минуттан соң сержантның аягы белән бәрелде, соңгы таяк егылды, чатыр җиргә бик нык ятты. Ил без аңа хокук бирдек. Шәхси Рамирез бер юлы һәр кемгә елмаярга тырышты, ләкин булдыра алмады. Алга барыйк, диде Лукис, таулы төбәкләрдән Гондуран армиясенә чакырылган гомуми картның уйларын. Сөйләшүләр. Күр алмыйм. Ярты сәгатьтән соң чатыр склад артында ята иде, аны язарга әзер. Аның урынында чирегән идән тактылары һәм су үткәргечләр үз чиратларын көтәләр. Кечкенә офицер Мендес, керфекләрен ябып, аны шикерткәләрдән саклаган пәрдә артында ятты. Демобилизациягә бер айдан артык вакыт калмады дип уйлады. Полковник кыбыс боерыктан соң картларны азат итәргә вәгъдә биргән һәм хәзер иң мөһиме штаб капитаны Франциско Нунес тәгәрмәшкә сүз куймады. Ул Нунес белән ноябрь айыннан каршы иде. Гондуран революциясының якты бәйрәмендә хезмәткәр үзенә туна филесе заказ бирде, ләкин бу складта утырган менде саңа бирмәде. Принциптан түгел, мин бирмәдем, туна табигатьтә булмаганга гына. Нунезга кадәр гарнизон складта балык тотты. Шул арада чатыр янында нәрсәдер булды. Торып, пәрдә артына тартып, бригадир Глистның бутларга нишек сугарылганын һәм кулындагы такта белән Рамирезның нишек туңганын күрде. Иракта зур хусе скалын утырды, хәтта аның карабелләрендә дә һәм аның янында кечкенә Лукис таулы төбәкләрдән Гондуран армиясенә алына. Кил монда. Лукис килде, булу шатлыгы белән аның йөзе балкып китте. Кармаглыга әйтегез, төшке ашка ит булыр. Кармаглы кеше кеше иде, ул чатырда кукуруз тартты һәм, исемен читтә ишетеп, хурлык көтеп, гадәттә куркып калды. Ләкин аның өчен вакыт юк иде. Идән астындагы дымлы җир тышканнар белән тузган, һәм анда бик зур тишек бар. Рамирез тактага читкә куйды һәм аның янына утырды. «Посум», диде Хосе Искалын. Персонал хәрби советка җыелды. Кетти офицеры менде саяк киемен салды һәм катнашырга килде. Киләчәк чараларның мәйданы таяк белән эзләнде, ләкин су тышканына барып җитү мөмкин булмады. Эм бәлки улланда түгелдер. Шәхси Рамирез тавыш белән борчылып сорады, үзенең тугрылыгын бер юлы һәр кемгә җиткерергә тырышты. «Тәмуг кая бара ала?» дип кычкырды караңгы гырры. Без эндәшмәдек. Глиста пычрак бармак күтәрде. Мин аңладым. Лукис моңа ышанмады һәм Глистага өстән карады. Глиста якты.